Muzika bizga irik, emotsiyalar, baxtli mezgillar bo'lagida. Muzika u bizning uchun ayrim bir dunyo. Muzika turmushimizning bir ulushi. U mo'jiza borliqqa keltirgan salatli. Muzikaning kirtalari yo'q. U bunlarni, shaharlarni, xalqlarni, illarni birlashtiradi. Muzikada kundashlik yo'q. Baribizda bir maqsad bilan yonamiz. Tinchlik, muhabbat, xalq haqida ijod. Bugungi qozonishlarimiz ham yengillarimiz bilan oldagi bular g'ururlanir. Biz muzika ham ming dunyosini kamillashtiruvda birdam. Muzika biz so'ylagan yozmish. Biz bir-birimizni ilhomlantirib ijod etamiz. Muzikaning cheklari yo'q, u birlashtiradi. Muzika har kim uchun, har qaysimizda. Mening yuragimda, xalqim yuragimda.
Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасихов, Алина Шарипжанова. Март Qozon Expo İlham Shakirov ismindagi konsert zali TMTV premiyalarini topshiruv tantanasining 6-seremoniyasida sizni qo'ynar sanamlaymiz. Eng muhimi offline tugul, chin-chinlab tiri kelish, baribizda bir-birimizni ko'rib, rahatlanib zalda o'tirib, olqishlab selamlaymiz. Tag'in bir topqir. Xayrli kech Qozon! Артистларыбыз әлегенә кызыл киләмнән үтеп, безне хәзер бирегә чыгырга көтеп торалар һәм инде алар күптән шушы тантанага әзер. Hozirgi vaqtda TMTV telekanalında premiyaning turdan-turi translyatsiyasi boshlanib ketdi. Sahna ortida 40 dan ortiq jurchi o'zlarining chiqishlarini kuta ham ularni biz bugun darajali TMTV sini ham jinguvchi diplomi bilan bo'laklayashakmiz. Ham endi bugun kech davomida sizning uchun ishlayashakmiz biz tanilgan olib boruvchilar. Ulda bo'lsa men Ayrat Ilyasov, Татарстанның атказанган артисты Гүлназ Сафарова һәм танылган алып баручы Рамил Шарафиев. TMTV premiyalarini topshiruv tantanasining tub uyushtiruvchisi Bars Media kompaniyalari gruppasini bo'laklash uchun sahnaga hozir Tatmedia Respublika matbuot ham massa ko'lam kommunikatsiyalar agentligi yetakchisining birinchi o'rinbosari Elvira Faniz qizi Ahmadovani chaqiramiz. Do'stlar, bizning kuchli olqishlar aytamiz martabali qonaqlarimizni, bizni hurmatlab kelgan qonaqlarimizni olqishlar bilan yilmayib qarshi olaylik. Rahim etamiz. Xayrli kech, hurmatli tomoshachilar, shu matur bayramni uyushtiruvchilar. Bugun shin ma'nosida zo'r bayram, chunki TMTV muzikal premiyasi Jür Mum maydanında barlıq xalqını birləşdirişi bayram ol. Şuşı 10 yıl işləv dövründə TMTV telekanalı telebizini üstürü, mədeniyetimizni saqlav, barlav üstündə zor iş alıb bara. Xalqının şın məqnəsində yürəginə ütüb kirib, kreativ, zamança telekanal bulub qala birə. Bars Media kompaniyasının TMTV telekanalın həmənin barlıq xizmətkarların мен шын көңілімнен шушы юбилейлар білән құтлıyım. Жырмың һәр вақытта да халықның юлдашы болған. Жыр бізні бірләштірә, жыр бізні яшәртә, бірге болайық, бірден болайық. Хәзір рұқсат етігіз шушы бәйрәм кешінде бүләкләрні тапшырырға. Tatariston prezidenti apparati yuklagan vazifalarni tiyishincha boshqargan ham massa ko'lam ma'lumot choralarida tatar tili ham madaniyatini tanituvga kiritgan ulushi uchun Bars Media kompaniyasining o'sish ham innovatsiyalar bo'yicha direktori Dina Morat qizi Garayeva ham TMTV telekanalining direktori Timur G'usmonuli Sayfiddinov bo'laklana. Do'stlar, bizning kuchli olqishlar bo'lirga tegishli mezgillarda. TMTV kollektivi Tataristonning massa ko'lam ma'lumot choralari o'sishini kiritgan ulushi uchun Tatmedianing rahmat xoti bilan da bo'laklana. Bizning olqishlar do'stlar. Shu ko'ngildan qutlaymiz. Elvira Fanisovna, bek zo'r rahmat sizga. Sizni zalga uzatib qolamiz. Zalda butun kishi o'z o'rinida. Do'stlar, biz kimni kutamiz? Zaldagi tomoshachilar ham birinchi g'alitasi kela. Siz zo'r tomosha qilirga hazırmi? Qozon Expo, Qozon, siz hazırmi? Вот, mana ishmasam bu energiya. Aydangiz boshlaymiz.
һәм сәхнәдә Татарстан Республикасының атказанган артисты Данир Сабиров. Киттек. Аллаға тапшырдык. Gülümegin hatırında Suluşunda iyisilerin İrten yatıp kişim tırsam Dilimde gel ismin Dollarım yılap kola Sina vargan yollarda Yarattığım şın küngelide Zinhar yalnız kaldırma Dollarım yılap kola Sina vargan yollarda Yarattığım şın küngelide Zinhar yalnız kaldırma Keyifler dişi Kazanmalar Kazanımız kunakları Üzümde birinci şu komşuşun disekmege Zeker demek düşüp kalığam Kızıl tuta billiği de Mina menge untulmazlık İz kaldırdım küneli de Dollarım yılap kola Sina vargan yollarda Yarattığım şın küneliden Zinhar yalnız kaldırma Dollarım yılap kola Sina vargan yollarda Yarattığım şın küneliden Zinhar yalnız kaldırma Biyaklarına kul bulgap karıgalı Tuttura un sizde kurbil bu tuyam Sizile Min tigillere jırlayım idi ya başulanmaz Tigillere hatırek bu sizge mündayım Bak gülümegin hatırında Suluşunda iyisilerin Kişin yatıp iriden dursam Telimde gel ismin Dollarım yılap kola Sina vargan yollarda Yarattığım şın küneliden Zinhar yalnız kaldırma Dollarım yılap kola Sina vargan yollarda Yarattığım şın küneliden Zinhar yalnız kaldırma Yarattığım şın küneliden Zinhar yalnız kaldırma Şep, Шәп. iden kıymetli görünüp dura. Үзеңне дә күрә аласың. Татарстан Республикасының атказанган артисты Данир Сабиров. Зур рахмет. Тыйым ТВ премиясы язны алып килде бит, дуслар. Сизәсезме? Инде бу кыш әллә ничек бетмәс кебек иде, Гөлназ? Албит һәрвакыт шулай. Кыш буе язның җитүен көтәбез, аннан соң яз җиткәч, яз көне инде кышның китүен көтә башлыйбыз. Һәрвакыт Бүген- шулай кабатлана. Әйе, менә бүген биредә кайнар хитлар белән без салкын бузларны да эретә алачакбыз. Шул җырлар белән салкын йөрәкләргә үтеп кирип, анда да яз уятырбыз. Уятырбыз, теге алып килербез, китереп бирербез доставка дигәннән менә бу сүзләр соңгы ярты елда иң актуаль һәм иң киң кулланыла торган сүзләр. Гомумән халык та менә шушы рәхәтлеккә ияләштер. Шуңа күрә без бүген әлеге премиягә доставка ясаттык. Халыкны, тамашачыны монда әлеге залга алып килдек һәм бер дә борчылмагыз. Тамаша тәмамлаганнан соң сезне өйләрегезгә үк илтеп куячаклар. Инде рәхәт бит, минемчә бу идеяны хәзер башка артистлар да үзләренә алачак. Тамаша залына тамашачылар доставкасы. Юк, тамашачыларына түгел, бүгенге тамашачыларга без артистларны да бик күп итеп алып килдек. Кыскасы, рәхәтләнеп ял итәсе генә кала. Ял итәбез һәм чиратагы җырчыны сәхнәбез түренә чакырабыз. Каршы алыгыз Башкортстан җырчысы Азалия Вәлиева. Hayırlı kez Kazan. Türlü şaklar buла dünyalarda Бәхеткә тулы назлы көннәрдә
Күңелне кырып ярдыр Төннәрдә күз яшы туктамаган мәлләрдә Елмай, елмай миңа кара Дөнья матур булма хара Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә Елама, берүк син елама Гомер юлын узган чакта дустым Булсын таянырга якын кеше Мәңгелек йорт ишеген син ачарга Ашыкма дустым җирдән китәргә Елмай, елмай миңа кара Дөнья матур булма хара Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә Елама, берүк син елама Елмай, елмай миңа кара Дөнья матур булма хара Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә Елама, берүк син елама Елмай, елмай миңа кара Дөнья матур булма хара Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә Елама, берүк син елама Елмай, елмай миңа кара Дөнья матур булма хара Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә Елама, берүк син елама Зур рәхмәт, Казан! Азалия Валиева, сезнең көчле алкышлар. Әгәр дә игътибар итсәгез, соңгы арада Башкортстаннан килгән җырчыларыбыз татар эстрадасында күбәеп китте. Алай гына да түгел, Башкортстаннан гына да түгел, рус милләтеннән килгән җырчыларыбыз да әлеге мизгелләрдә матур итеп татарча җырларга тырыша. Бу Нәрсә дигән сүз, Рамил? Ничек уйлыйсың? Беләсезме нәрсә дигән сүз, Айрат? Бу безнең бердән халык икәнлеге безнең бер мисалы. Һәм бүгенгедәй зур масштаблы чаралар халыкларны телләрне берләштерүгә үзенең зур өлешен кертә. Нинди генә телдә сөйләшсәк тә, ничек кенә без фикерләшсәк тә безне бер әйбер берләштерә, һәм ул музыка. Музыканың шикләре юк. Ансы дөрес, һәм хәзерге мизгелләрдә чыпчын урыс егете Роман Плеханов та үзенең Аккош дигән җыры белән сәхнәгә матур итеп чыгачак. Шуңа күрә, әйдә матур итеп игълан ит үзең. Сәхнәбездә Татарстанның атказанган артисты Роман Плеханов. Аккошлар, кашыгыз. Үз барына башка аккош яши алмый. Ялгыз калсаң дөнья яме калмый. Тылсымнарга тиң бит алар мәхәббәте. Сакланырлык Ходаемның бу рәхмәте. Аккошларның мәхәббәте. Таң калырлык җырларга да
кирәк, аңлау кирәк, сөю кешен. Татарстан Республикасының атказанган артисты Роман Плеханов. Гүлназ, менә мен әйтәм, татар эстрадасында тагын бер яңа исем. Роман Плеханов. Бүген әлеге залда, әлеге сәхнәдә яңа исемнәрдә, инде барчагызга таныш исемнәр дә яңгырар. Менә мәсәлән, Индива. Бар кешегә дә таныш исем, ләкин соңгы арада ул югалып торды. Тучула дип җырлый. Рәхәтнә дип идәннәргә ята би җырлап йөргән кызыбыз кая югалдып торды соң, Гөлназ? Айрат, ул бит кияүгә чыкты, бала тапты. Син алай тигән тиз генә, җиңел генә башкарыла торган эш дип уйлама. Менә хәзер ул барлык эшләрен башкарганнан соң кабаттан иҗатка әйләнеп кайтты һәм туп-туры TMTV премиясенә килеп керде. Туп-туры сәхнәгә чыгарга әзер. Әгәр дә сез Индиваны сагынып көтәсез икән, алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәдә Индива.
Сезнең көчле алкышлар Индива. TMTV телеканалынан сіз Индиваның да жырларын һәм клипларын күзәтә аласыз. Гомумән TMTV телеканалы ул 24 сәгать дәвамында яхшы кәеф бүләк итүче телеканал. Телеканал базасында меңәрләгән жырлар, йөзләгән клиплар тупланган һәм әлбәттә инде дистәләгән яхшы тапшырулар эшләп килә. Топ клип, музыкаль каймак, шоу-биз, тәмле көрәш. Юк, Гөлназ, менә иң кирәклесе юк. Ул да булса гороскоп. Йолдыз нәмә? Син гороскопка ышанасыңмы? Ничек инде ышанмыйм, үлеп ышанам, үлеп яратам. Ни өчен дигәндә, шул йолдыз нәмәдә генә миңа гел акча юрыйлар. Миңа гел яхшы кәеф юрыйлар. Бүтән әйбер гел яхшы. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз Ринат Рахматуллин йолдызлыгы буенча кысла. Һәм бүген ай Нептунда үзенең 7нче циклын тәмамлый. Һәм бу беләсезме нәрсә дигәнне аңлата? Нәрсә дигәнне? Кыслаларга бүген уңыш елмаячак дигәнне аңлата. Алай булгач, әйдә Ринат Рахматуллинның үзен сәхнәгә әлеге мизгелләрдә чыгарыйк. Шуңа күрә көчле алкышлар сәхнәдә Ринат Рахматуллин. Сәлам, Казан! Атлап барам сине күзли Ышырар микән бүген диеп күзләр сине эзли Карлар ява, яңгыр ява, мин һаман барам Бу дөньяда мин бары тик сине бит яратам Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Күрдем сине башка белән җитәкләшеп барганыңны Аңа карап шын күңелеңнән шатланып елмайганыңны Минем йөрәк шул вакытта белмим ничәгә ярылды Аңладым мин шул чагында безнең юллар бит аерылды Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Шул юлымнан кабат барам, өмет һаман да өзелми Моңсуланган күзләр генә кабат сине өзли Бар туктады, яңгыр яумый, мин һаман барам Соңгы сүзне сиңа әйтәм, мин сине яратам Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Зураган. Безнең көчле алкышлар TMTV сәхнәсендә Ринат Рахматуллин. Рахмәт.
Dostlar, biz bugün səhnədə iş olub barışığına tügül. Əgər də səhnənin on yağına ixtibar etsəgiz, anda benim kollegam Tataristan Respublikasının xonluq artisti, İskitkiş xarizmalı artist İskender Xayrullini görürsünüz. Selam Kazan. Hayırlı kiş, kadirli tamaşaçılar, hayırlı kiş. TMTV premiyasının kadirli konakları. Dostlar, qoy alqışlar. Ay rahmet. Hem bizni İskender bilen bari bir neçə metr ara ayırıp dura. Bir neçə metr İskender nik şulay, nik. Çünkü mene bugün, mene hazır uk, mene manda, mene şu urunda, sahnenin mene bu noktasında TMTV sınırı hem jinguşu diplomları topşırılacak. Muhterem konaklarımız, siz yaratkan artistlerini tebrikleyecek. Demek barlıq ixtibar İskender Xayrullinga hem səhnəbiz türünə sizin rüxsətigiz bilen TMTV premiyaların topşırığı tantanasının bulakləv ülüşün başlap jiberəmiz. Demek bugün kimler laureat ismine layık bulur? Kimler inler türkümüne kireşecek? Hem TMTV sınırını topşırır için sahneye Kızıl Kılem partneri Emis Sevde Yurtu'nun general direktörü Rail Nailulu Fasılcanov'nu çağıram. Rail Nailovich, rahim etiniz biriga. Сегодня вот на концерте меня на самом деле не покидает осознание, как много радости приходит в нашу жизнь через песни, через татарские песни, музыку, культуру. И статуэтка премии ТМТВ напоминает о том, что вдохновение, самоотдача и талант каждого артиста, неважно, знаменит он или еще нет, имеет право на настоящее народное признание и любовь. Сегодня каждый, стоящий на этой сцене, по праву достоин награды, и для меня большая честь быть частью этого музыкального праздника. TMTV sını hem dereceli jinguşu diplomu bilen bulaklanır için sahneye Azaliya Valiyev'ini çağırabız. Azaliya Valiyeva. Kadirli dostlar, her artistka Emis Sevde Yurtu'ndan bulak, Emis Kıyaşlı Kırım'da üstlenilgen ekologik şista vinograddan yasalgan alkogolsuz içimlik. Rahmet. Küçlü alkışlar bilen sahneye Roman Plixanov'nu çağırabız. TMTV premiyasının laureatı Roman Plixanov. TMTV 2021 premiyasının tağın bir laureatı Rinat Rahmatullin. Rinat efendi, ilk güne söz, rahim ediniz. Hürmetli Kazan, hürmetli tamaşaçılar, sizge rahmet. Hem indi TMTV kanalına ulu rahmet. Rahmet sizge. Rahmet. TMTV 2021 laureatı ismi İndiva'ga topşırılar. Rahim ediniz biriga İndiva. Alkışlar bilen sahneye tağın bir laureatımız Anastasiya Makarova'nı çağırabız. Anastasiya Makarova. Республика
Республикамыздың атқазанған артисті Данир Сабиров шулай ук мәртәбәле ТМТV премиясы лауреаты. Рахмет, Дамир. İki söz. Рәс. Ике сөз деген зур рахмет кірер ес қалайын. Yok, рахмет достар, шыннан да кім ойлаған әлі міне, оның шушындай премияларының өзі бір рахат дейінді міне, Анастасия Макарова артынан бір күті модель білен еруі. Икілікті рахат. Қияллар шынға оша екен достар, келдім мен Қазанға 2004 жылда оқырға, һәм шул ул вақытта әлі татар жырларын аппарайды Искәндәр абай, һәм құтлайбыз деп матур итеп шулай шақырай. Менә шушы вакытлар минем дә килеп җитте. Ниһаят, хәтта мине тәбрикләр өчен аерым бина салдылар. Зур рәхмәт, TMTV, зур рәхмәт. Данир Сабиров, рахмәт. Райла Ильич, сезгә рахмәт. Без сезне залга озатабыз, бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, сәхнәбез түрендә яңа гына пешеп чыккан лауреатыбыз Анастасия Макарова. Мин еласам, синең күзләр яшьле. Мин елмайсам, синдә көләсем. Син бит әни үз-үзеңне онытып, балам диеп яши беләсем. Мен кояш балкый синең күзләрдә, киләнием һәр чакта ясам. Көннәрем якты, төннәрем якты, син яшәгәнгә, син ул кояшым, син яшәгәнгә, син ул кояшым. Canıma özüm sığmaz şıkta. Senin kışağına sığınar. Dünyama inlerimle basar. Senin yalan eni jinar. Men koyaş bakay senin gözlerde, kileniyem her şakta yasam. Kınlarım yaktı, tınlarım yaktı, seni yaşaganga, sen ol koyaşım, seni yaşaganga, sen ol Şan çalasın parasına alam. Salkın jiller karşı eserler. En zor bəxət əgər miwan qara, sin ənin kimi deselər. Men koyaş bakay senin gözlərdə, kileniyem hər şakta yasam. Könlərim yoxdu, tünlərim yoxdu, sen yaşaganga,
сәхнәсендә Анастасия Макарова. Анастасия Макарованы озатабыз инде чираттагы җырчыны мин хәзер үк чакырып чыгарырга әзер. Алар каушый, аларга шулай ук сезнең алкышларыгыз кирәк һәм алар шулай ук бүген зур сәхнәдә чыгыш ясаячак. Ирле, хатынлы, җырлы гаилә Илмир һәм Айгөл Зиянгировлар ТМТV сәхнәсендә. Hayırlı keş kazan. Yazmışlar mangayga, yazılgan bulsa da, bәхетнең үрләре шакырып торса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам. Бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Yazmışlar mangayga, yazılgan bulsa da, bәхетнең үрләре шакырып торса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Зур рәхмәт. ТМТV премиясе сәхнәсендә Илмир Айгөл Зиянгировлар. Siz кайдыр миннән артта калып йөрисез, әйме? Соңгы яңалыклардан артта калмаган. Сиздер дип уйлыйм. Хәзер бу җырчыларда яңа должностьлар, әйме? Элвин Грейны алыйк. Шул ук Салават Фәтхетдиновны алыйк, мәсәлән. Мәсәлән, менә киләсе җырчыбыз Илмир Нагимова, ул бит Чаллыдан, аны КамАЗ заводының матурлык буенча урынбасары итеп куярга була иде. Мәсәлән, Матурлык буенча директор урынбасары. алай вообще әйбәт була Гөлназ. Илмира, ишеттеңме? Ишетсәң, чыкта хәзер җырлалы шушы сәхнәдә. Шулай бит? Әйе, сәхнәдә КамАЗ заводының матурлык буенча директор урынбасары
жыршы Эльмира. Эльмира Нағимова. Күзләреңнән күрәм яратасың, яратасың мине өзелеп. Карашыңнан нурлар сибеләләр, инҗе мәрҗәм кебек төзелеп. Шәлпәрәмә килә, горурлыгым бәлдүр ташлар булып буалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Шәлпәрәмә килә, горурлыгым бәлдүр ташлар булып буалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Сүзләрнең дә хәтта кирәге юк, чын сөйләр була ул ихлас. Яратулар шундый яратулар, бары безгә бары хас. Шәлпәрәмә килә, горурлыгым бәлдүр ташлар булып буалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Шәлпәрәмә килә, горурлыгым бәлдүр ташлар булып буалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп Шәлпәрәмә килә, горурлыгым бәлдүр ташлар булып буалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Шәлпәрәмә килә, горурлыгым бәлдүр ташлар булып буалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Яныма юл балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Зур рәхмәт. Эльмира Нағимова. Рәхмәт ясый. Біз шулай ук ТМТV премиясының спонсор партнерларына да зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хәзер игътибар экраннарга. ТМТV премиясының генераль партнеры Акбарс Банк. Яңа мөмкинлекләр, файдалы продуктлар һәм нәтиҗәле сервис. Муллыкта яшәгез. Рәсми партнер Лукойл Урал нефтепродукт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Лукойл һәр вакыт хәрәкәттә. Даими партнер White Auto компаниясе. Партнерлар Кукмара Металл Савыт Саба заводы акционерлык җәмгыяте. Белый Кремль безалкогольный. Теле2 федераль мобиль операторы. Милли Хаус торак комплексы. Милли гореф-гадәтләрне гамәлгә ашыру. Driveway компаниясе трансфер хезмәте күрсәтү. Мазалтов Мен иратлар киемнәре кибете һәм ательесе. Кызыл Келәм партнеры Эмис виноградтан ясалган алкогольсез эчемлек.
оештыручылар. Барс Медиа компаниялар группасы, TMTV Тотар музыкаль телеканалы, Тотар радиосы, радиостанциялар шилтәре, мәгълүмати партнерлар, генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы, генераль партнер Бизнес FM радиосы, Татарстанның эшлекле яңалыклары, ышанычлы рәсми партнер Татар информ мәгълүмат агентлыгы, глянец партнер Сөембикә журналы, Казан Фест, Челны Биз, Проказан, Инказан.ру, Выбирай сайтлары, Челнинская газета, Шахри Казан, Ватаным Татарстан, Комсомольская правда Казань, Казанские ведомости газеталары. Әдәге спонсор партнерларыбызга бер көчле алкышлар бүләк итеп алыйк, хөрмәтле тамашачылар. Эстрадабызда блондинкалар саны арта, TMTV премиясендә тагын бер шибәркәйне каршы алыгыз. Сәхнәдә Айлин. Күзләреңнән синнән тирән күлләренә үзем курыкмыйча төштем. Чөнки сине мин үз иттем. Көчле кулларың, карашларың буйсындыр алар миңа яратып кара һәр вакыт. Мин синнән сөеклем булырмын, син көтеп алган. Мин синнән дүртәрәк булырмын, хыялландырган. Мин синнән бер генә булырмын да, терәрмен ан бәхеткә. Яратып туймаслык тиң ярым булырмын гомергә. Havalarda безнең язмышлар кушылган инде. Кирегә юллар юк, бергә булыр вакыт җитте. Безне беркемдә һәм бер ничек тә аера алмас. Мин булырмын тик бары синеке. Мин синнән сөеклем булырмын, син көтеп алган. Мин синнән дүртәрәк булырмын, хыялландырган. Мин синнән бер генә булырмын да, терәрмен ан бәхеткә. Яратып туймаслык тиң ярым булырмын гомергә. Сөеклем булырмын, син көтеп алган. Мин синнән дүртәрәк булырмын, хыялландырган. Мин синнән сөеклем булырмын, син көтеп алган. Мин синнән дүртәрәк булырмын, хыялландырган. Мин синнән бер генә булырмын да, терәрмен ан бәхеткә. Яратып туймаслык тиң ярым булырмын гомергә. Мин синнән сөеклем булырмын, син көтеп алган. Мин синнән дүртәрәк булырмын, хыялландырган. Мин синнән бер генә булырмын да, терәрмен ан бәхеткә. Яратып туймаслык тиң ярым булырмын гомергә. Сәхнәбез түрендә Айлин. Күрәсезме, эстрададан инде эффектный блондинкалар барлыкка килде. Айлин. Эстрадада блондинкалар түгел, блондинкалар гына түгел, блондиннар саны да арта.
һәм хәзер Блондиннар исемлегендә яшь башкаручы Айдар Рәкыйпов исеме дә килеп кушылды. Һәм ул инде сәхнәдә. Дуслар, бөтен игътибар сәхнәбез түренә. Айдар Рәкыйпов. Әллә ашықтым, әллә сен соңладың, әллә бүтінләй ялгыш юл сайладым, мен сиңа таң қалдым, сұрамай ұрладым. Ә сен бит яқты, ертеңгі нұр сыман, көңіл-кәйің саф, менің қара тұман, шул тұманға кірдің. Яратам дип вәгъдә бирдең, ә син балкыгына йөрәгең еласа да, сагышларың миңа дулкын булып ага, ә син тик балкыгына, ә син балкыгына янымда булмасаң да, дөнья хәтле дөнья бар төсләре жуя, ә син тик балкыгына. Син минем һавам, син сулышым идең, мең абынсам да, мең кабат кичердең бәхетнең өлешен, яныбызга дәштең. Ләкин бу тормыш һәм аның уҗайы иртәнге нурны томаннан аерды, як-якка аерды. Йыракта тик шәүләң калды, ә син балкыгына йөрәгең еласа да, сагышларың миңа дулкын булып ага, ә син тик балкыгына. Ә син балкыгына йөрәгең еласа да, сагышларың миңа дулкын булып кала, ә син тик балкыгына, ә син балкыгына янымда булмасаң да, дөнья хәтле дөнья бар төсләре жуя, ә син тик балкыгына. Айдар Рәкыйпов. Бик зур рәхмәт, Айдар Рәкыйпов. Дуслар, без TMTV премияләрен тапшыру тантанасын дәвам итәбез. Бүген биредә җырлаган һәм ел дәвамында хит парадларда әйләнгән җырчыларны бүләкләү өчен сәхнәгә даими партнер White Auto компаниясының коммерция бүлеге директоры Фәүзимә Таҗылмәрдән кызы Тухбатуллинаны чакырабыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез безнең сәхнәбезгә, Фәүзимә ханым. Хөрмәтле тамашачы, Татарда бик матур бер мәкаль бар. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән.
Менә без бүген гел хәрәкәттә булучыларны котларга җыендык. Алар үзләренең матур җырлары белән, үзләренең эшләрен яратулары белән безгә тәэсир итәләр, безне дә хәрәкәтләндерәләр. Барс медиа компаниясы инде 6 ел рәттән шушы юнәлешнең, хәрәкәтнең юнәлешен билгели, аңа яңа импульс бирә. Әгәр дәген рөхсәт итсәгез, мин шушы Барс медиа компаниясына һәм барлык җырчыларга зур рәхмәтемне җиткерәмен. Әгәр алар булмаса, бүгенге шушындый матур җыр бәйрәме булмас иде. Бергә булыйк, бергә хәрәкәт итик, бергә иҗат итик. Динә Маратовна, сезгә шушы чәчәкләр. Бик зур рәхмәт. Дәрәҗәле ТМТВ-сыны һәм җиңүче дипломы Эльмира Нагыймовага тапшырыла. Эльмира Нагыймова. Чираттагы җиңүчебезне каршы алыгыз. Айлин. Шулай ук ТМТВ премиясе лауреаты. Рәхим итегез. Айлин. ТМТВ лауреаты Айдар Рахипов. Аның җырларын һәм клипларын сез шулай ук ТМТВ каналында еш күреп сыклана аласыз. Айдар Рахипов. Дусларым, Айдар Рахипов. Кайсыларыгыз Эльмир һәм Айгөл Зихангировлар өчен җан атты. Куаныгыз, шатланыгыз, алар да бүген лауреат. Дәрәҗәле ТМТВ-сыны. Хәерле кич, Казан, исәннәрмесез? Зур рәхмәтләребезне без бүген иң беренче чиратта җырларыбызның авторы Гөлфия апа Шакирова һәм Илнат Фархуллинга юллыйбыз. Рәхмәтләребезнең чиксезе Барс медиа компаниясына һәрвакыт кулга кул тотынышып, җыр моң диңгезендә әле озак еллар тибрәләргә насыйп булсын. Зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Дуслар, безнең затлы бүләгебез яшь башкаручы Зарина Асылкаевага тапшырыла. Зарина Асылкаева. Сәхнәбез түренә Татарстан Республикасының атказанган артистлары, ТМТВ премиясының лауреатлары Алина Шарипҗанова һәм Раяз Фасихов чакыра. Бик зур рәхмәт, хәерле кич. Әлбәттә, оештыручыларга бик зур рәхмәт, спонсорларга һәм башкаларга. Җәмәгать узган ел шушы залда без бу матур мәртәбәле чарада онлайн җырлап карадык шушы сәхнәдә. Бер кеше дә юк, шундый авыр иде. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә тамашачыларга. Бүген шулай матур иттереп җыелып килгәнсез. Рәхмәт җәмәгать, шулай җырлашып яшик. Әйе, дусларым, бүләкләрегезне алып бетерегез, зинахар. Һәр берегезгә аерым диплом һәм аерым ТМТВ-сыны. Biz sizni qutluymiz. Fawzima xonim, sizga zo'r rahmatimizni bildiramiz. Sizga da esenlik, sog'lik, ham zo'r o'qishlar tilab qolamiz. Olaysa senda aytalina. Muhtaram tomoshachilar, qadrlarim, cheksiz rahmatliman har biringizga. Alloh bersa, oldagi o'ng'ishlar menga g'ana tugil, butun TMTV telekanalına телим. Һәм әлбәттә инде тагын бер кат шушы матур сәхнәгә чыгып, сезнең өчен җырларга насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Qutluymiz
sizni. Rahmat. 1, 2, 3. Birdamlikda kuch. Bravo, bek zo'r rahmat Fawzima xonim. Bek zo'r rahmat. Qadrli do'stlar, bizning bayramimiz davom etadi. Ham sahna biz turida Zarina Osilqoyeva. Qarshi olinglar do'stlar. Eksinsin oylarımda, yüreğim kollarımda, yazmışım yollarında, bolsun irken benim yanımda. Yana yüreğim, yüreğim, yüreğim değil, benim telekim, telekim, telekimsin. Oynarsa yurtunda, erim senin kuşağında, kırda yıldız hobuna, baradık senin yanında. Nazlı gözlerin meni ereten, qanatlanamın bir qarashida. Suyusizlarin ko'klarga iltar, yilmaysan menga sog'ishlar ketar. Yana yüreğim, yüreğim, yüreğim değil, benim telekim, telekim, telekimsin. Oynarsa yurtunda, erim senin kuşağında, kırda yıldız hobuna, baradık senin yanında. Gel yanıma, ol koluma, benim ko'ngil olsun. Seni seni yazmışımda, quyoshli yolsun. Yana yüreğim, yüreğim, yüreğim değil, benim telekim, telekim, telekimsin. Oynarsa yurtunda, erim senin kuşağında, kırda yıldız hobuna, baradık senin yanında. TMTV премиясының лауреаты Зарина Асылкаева. Бик зур рахмат. Достар, көчлерек алкышлагыз. TMTV премияларын тапшыру тантанасының тагын bir артистын каршы алабыз. Сәхнәдә Хаким. Премиясы инде 2-нче ел номинацияләрсез үтә. MTV-сының
kaşı Böden göremeyip seni karışım Dağın adaştım bu derli gözlerde Min senden ezlerde Adaşsam min seni bara tapam Yegersen yeger min seni tapam Bu yalgız uğranlardan inkomam Min seni bir yaradan Şulutar benim dostlarım Ağlar görseler seni taptım Bu direk hisler yüreğe battım Şanımda yoğaldım Eydersen yok deyip Yegersin salgın havalarda Sensiz min yok bir Yaşayım seni kaparga Adaşsam seni bana tapam Yegersen yeger seni tapam Adaşsam seni bana tapam Yegersen yeger seni tapam Bu yalgız uğranlardan inkomam Min seni bir yaradan Adaşsam seni bara tapam Yegersen yeger seni tapam Bu yalgız uğranlardan inkomam Min seni bir yaradan TMTV sahnesinde Hakim. Kozan, rahmat. Hakim. Zamancha, yoshlarcha. Bek zo'r rahmat. Qadrli do'stlar, sizning ixtibor etganingiz bormi? Mana TMTV premiyasi endi 2-yil nominatsiyalarsiz uza. TMTV'sinin olgan har bir artist laureat ismine loyiq bo'ldi. Шул, менә уйлап карасың, 40-тан артык җырчы. Һәр берсенә номинацияны уйлап та бетереп булмас иде. Менә мәсәлән, Эльвира Хамматовага нинди номинация туры килер иде? Иң серле җырчы. Чөнки без аның кая торганын, кемнән шәшәкләр алганын, нинди машинада йөрүен, бернинди шәхси информациясын да белмибез. Иң яхшы лирик җырчы дигән номинация туры килер идеме? Бик тә, чөнки ул салмак лирик җырларны бик яратып башкара. Бүген дә ул син үзең дип моңланыр. Әйдәләсә, үзен дә бирегә чакырыйк. TMTV премиясе сәхнәсендә Эльвира Хамматова. Sen özün hislerim aldadın Kögeme oyille olmadım Şamutun uşakka alıştım Mehabet yok deyip yalıştım Sen özün yarakka aşkındım Tilegin sen şun koşırdım Yüreğin yotlarga süz kattı Jan tenim başkanı yarattı Sen özün yasadın yalgışını Sen özün jimirdin turmuşunu Oşan oranlı nigizdin Sen özün ayıblı sen özün Sen özün yasadın yalgışını Sen özün jimirdin turmuşunu Oşan oranlı nigizdin
ишин тіләдің Зихінен жолтын күрпілерінің Сен шуның жемешін татыйсың Юк сені қышкіне ақылысың Сен үзің тіләдің янарға Ник мені ғайыплы санарға Сайладың язмышының ашысын Ник әлі сен шулай ярысыйсың Сен өзің ясадың ялғышына Сен өзің жемірдің тұрмышына Ошып арамны негіздің Сен өзің айыплы, сен өзің Yarattım, yalıştım, hem düzdüm Min özüm, gaybe min özüm Min özüm, yalıştım Эльвира Хамматова. Гүлназ қора нешек айтайым Сен өзің ғайыплы дейді. Сен өзің ғайыплы. Матур итеп әйтәме? Матур итеп әйтәме? Сен өзің ғайыплы дейді. Нешап тың қалдың соң әлі сен? Шуның хәтле кабатлаулардан соң мин ничектер үземне гаепле итеп тоя башладым хәтта. Беләсеңме? Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы Ушак ягыйк дип җырлаячак. Шуңа күрә әлеге җырны май аенда тыйырга җыеналар. Нишләп? Чөнки май аенда янгыннар чыгу куркынычы аркасында махсус режим кертелә. Һәм әлеге режим буенча Татарстан Республикасының МЧС бу җырга запрет куярга җыена. Менә. Шуңа күрә хәзер тыңлап калыгыз, хәзер ишетеп калыгыз, бергәләшеп Ушак ягабыз. Ә сәхнәдә Фирүзә.
автор башкаручы Фирүзә. Рамил, білесің, қазіргі мезгілдерде сәхнеге шығашақ пар бик актив. Бүгінгі күнде бик популяр. Һәм аларны ничектеп игълан итсәң дөрес булыр микән? Алар җырлы гаилә. Тута син хәзер җырлы гаилә дигәч, кемнәр чыгасын әйтергә шуның кадәр авыр, чөнки эстрадыбызда җырлы гаиләләр бик күп. Сез дә җырлы гаилә түгелме соңлары? Без дә җырлы гаилә. Менә әгәр дә син Фирүзә белән өйләнеп куйсаң, сез дә җырлы гаилә буласыз. Вот и все. Әйдә, Айрат, факт буенча гына без алга таба барыйк, әйме? Хәзер сәхнәгә эстраданың иң энергичный парларының берсе чыга дисәк, дөресрәк булыр. Менә, нәкъ шулай. Әйдә, игълан ит. ТМТV премиясе сәхнәсендә Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар. Син минеке генә, юк ышанмыйм димә, сөюдән йөрәгем бер туктый бер тибә. Син минеке генә, юк ышанмыйм димә, сөюдән йөрәгем бер туктый бер тибә. Син минеке генә, юк ышанмыйм димә, сөюдән йөрәгем бер туктый бер тибә. Син минеке генә, юк ышанмыйм димә, сөюдән йөрәгем бер туктый бер тибә. Кирәк түгел сүзләр, сөйлиләр бит күзләр. Барысы ашык көн кебек, ашык көн кебек. Карасам, оялам, эндәсәң кызарам. Түшләремә керәсең гөлеп, керәсең гөлеп. Gene yurt ışanmayım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene yurt ışanmayım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene yurt ışanmayım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene yurt ışanmayım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Şayartasın kabar, kabalanam kara. Uylarımda singine, barı singine. Ötesin canımı, nurluysın tanımı. Mühim tügel, indi kalgana, indi kalgana. Şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yurtta şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yurtta şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yurtta şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Tuktu bir dibe. Şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yurtta şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yurtta şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yurtta şanlıyım dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, ışanmayın dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe. Sin minike gene, yok ışanmayın dime, süyüden yüreğim bir tuktu bir dibe.
Ilsur, Gülnaz Şerifjanovlar. Big zo'r rahmat. Ilsur ham Gülnaz. Rahmat. Do'stlar, hozirgi vaqtda TMTV premiyasin zalımızda 2000'den ortiq kishi tomosha qila. Shuluq minutlarda bizning bayramimizning TMTV kanalida turdan-turi translyatsiyasi bora. Ham sahnaga TMTV premiyasining partnyori Tele2 federal mobil operatorining Qozon filiali direktori Marat Mithatuli Kabanovni chaqiramiz. Rahimatingiz beriga. Добрый вечер, дорогие гости, добрый вечер, уважаемые наши лауреаты, добрый вечер, потрясающая команда, которая устроила нам сегодня праздник. Я хочу еще раз поздравить всех победителей и поблагодарить их за прекрасную сегодняшнюю вечернюю программу, за то настроение, которое вы нам подарили. Мне кажется, TMTV — это очень мощный, энергетически мощный музыкальный конкурс, музыкальная премия. И сегодня вы, наверное, оценили прекрасный зал. Мне кажется, вот куча спецэффектов, очень хороший звук. И то ощущение праздника, которое давно уже не было. И мы уже немножко устали от всего от этого, нам хочется этого. И 2020 год вообще был непростой. Да, мы все на себе это ощутили. И мне кажется, что наши любимые артисты, наша любимая музыка позволили нам пройти все эти испытания и стать ближе, как-то терпимее друг к другу. В этом, наверное, потрясающая, мощная сила музыки, которая нас всех объединяет. Еще раз всех с этим потрясающим праздником и всем нашим лауреатам поздравляем их с победами, поздравляем их с участием в этом конкурсе. Дәрәҗәле TMTV сыны һәм җиңүче дипломы яшь башкаручы Хакимгә тапшырыла. Хаким. Рахмат бик зур сезгә, тамашачыларым. Рахмат бик зур Барс Медиа, рахмат Гараева Дина Маратовна. Рахмат, мин сезне яратам. Рахмат! Фируза, ул бүген сәхнәдә ушак якты һәм TMTV премиясына ия булды. Фирузаны котлыйбыз һәм бүләкләрне тапшырабыз. Bugün 3-нче сынымны тотып, сезнең каршыгызда басып торам. Җырның сүзләрендә, киендә үзең язып, үзең башкару минем өчен бик зур бәхет. Шушы бәхет мизгелләрен сезнең белән уртаклашырга мөмкинлек биргән өчен Барс Медиа компаниясенә чиксез рәхмәтләрен җиткерәм. Алга таба да бергә булыйк. Рәхмәт! TMTV 2021 laureatlari Ilsur, Gülnaz Şerifjanovlar. Nihayet bu bizning birinchi җиңү. Барс Медиа, рәхмәт! Һәм инде җырыбызның авторлары Нияз Валиев белән Ринат Галияскәргә бик зур рәхмәт. Һәм инде иң күп рәхмәтләребез шушы залда утыручы тамашачыларга. Бик зур рәхмәт сезгә. Эльвира Хамматованы сәхнәбез түренә чакырабыз.
Эльвира Хамматова ТМТV премиясының лауреаты. Хайырлы матур кичләр булсын, исәннәрмесез? Шын күңелемнән әлеге сынны тотуым белән мин горурланам. Барс Медиа компаниясына шын күңелдән рәхмәт сүзләремне җиткерәсем килә. Һәм форсаттан файдаланып, тормыш авырлыкларына бирешмичә саклап кала алган гаиләмә шын күңелдән рәхмәт сүзләремне җиткерәм. Һәм инде әлбәттә җырның авторлары Айгөл Валиуллина белән Риваль Хисматуллинга. Рәхмәт бик зур. Хәзер сәхнәгә кем чыгачак? Автор, башкаручы Илнат Фархуллин. Шулай ук ТМТV-сыны һәм җиңүче дипломы тапшырыла Илнат Фархуллинга. Һәм шулай ук Теле2 федераль мобиль операторыннан махсус бүләк Илнат Фархуллинга тапшырыла. Ярты ел элемтә бүләккә. Илнат Фархуллин. Bu zor ekan mindan. Barasada xayrli kishlar, xayrli kish Qozon. Eng zo'r rahmatlarimni hurmatli tomoshabinlar sizga yetkazim keladi birinchi navbatda. Ham endi Barış Media shirkatini. Bu mening 1 yil ichida ikkinchi sinim. Bugun menda da vaqtli kishi yo'q. Shunga ko'ra jırlanasak jırımdag'an eng yaratib yozgan jırımning birsi bizning ko'plarimiz bilamiz. Aytasiz birgalab jırlab o'tirg'ali. Yoshlik yozim, yozbet. Ilnat, birgina sekund biz o'zimizning muhtaram qonog'imizni zalga uzatdik. Bek zo'r rahmat sizga. Bek zo'r rahmat Marat Mitxatovich. Sizga zo'r o'ngishlar. Sahna biz turida avtor boshqaruvchi.
Зур рәхмәт бәйрәмнәр белән. ТМТV сәхнәсендә Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Хәерле кичләр, Казан! Кыйыла ак тәңкә ташгына, җил куйса тирбәлеп азыгына. Мин кердем бакчаңа адашып, гаепле барсына язгына. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен койганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен койганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Мең рәхмәт булганың өчендә, янымда шушы май кичендә. Туймасын лаган кәләштәй, калды мин шахисләр эшендә. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен койганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен койганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Булып сарыла жаныма, ак таш бар бер-берсен узышып. Ничекләр түзәр бу йөрәгем, алмалар төшкәндә тулышып. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен койганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен койганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Сөяргә хакларым булмагач. Шундый Бик зур рәхмәт. хислеләр, инде шундый хислеләр. Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Рәхмәт сезгә. Кызлар, без алкышлар белән озатабыз җырчыларны, чөнки сезнең алкышлар алар өчен иң зур бәя. Һәм иң зур бүләк. Һәр җырчы сәхнәдә кайсыдыр ягы белән тамашачыны үзенә каратаймы? Һәр бер җырчы менә үзенең ниндидер изюминкасы белән тамашачыны сөяге. алдыра белә. Ә менә Нәфкать Нигъматуллин нәрсәсе белән тамашачыны шулай алдыра икән? Нәфкать Нигъматуллин ул гипнозлый. Игътибар иткәнегез бармы, ул сәхнәгә шундый җитди генә итеп туп-туры атлап чыга. Ул артык елмаймый, артыгын хәрәкәтләнми, биеми, залга майлай туп-туры итеп карый һәм кешенең тамашачының күзенә карап, тавышы белән гипнозлый башлый. Һәм аның тавышын ишетүгә бигрәк тә хатын-кызлар үкси, елый тыңлыйлар аны. Шуңа күрә дә ул ел сайын иң-иңнәр исемлегендә Гөлназ. Шуңа күрә дә хәзер аны бик көчле алкышлар белән тамашачы каршы алачак. Чөнки сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисты Нәфкать Нигъматуллин.
Yaz önceden şey yaz idi, gözlerinde sağış naz idi. Nazlap kına leysen yavganda, ikkev yürü idik balanda. Arsular gürle bakkanda, umırzaya şeşe bakkanda. Gözlerime yazılar gelip gittiler, sıllar yarlarına şittiler. Kuşlar bayda bana bağlanıp, yalnız yürek yana sağınıp. Varsılar gürle bakkanda, umarzaya şeşe bakkanda. Gözlerime yazlar jitsem sağışmı, jırlarımны sina bağışlayım. Şav şeşekte yazgı olanlar, zingine bir elle paylarda. Varsılar gürle bakkanda, umırzaya şeşe bakkanda. Yazlarıma kobat koytele, oman yaradım dibeytele. Varsılar gürle bakkanda, umırzaya şeşe bakkanda. Yazlarıma kobat koytele, oman yaradım dibeytele. Yazlarıma kobat koytele, oman yaradım dibeytele. Oman yaradım dibeytele. Yazlarıma kobat koytele, oman yaradım dibeytele. Татарстанның халық артисті Нәфқат Нигматуллин. Қадірлі достар, қазір біздің яратқан жыршыларымызға бүләкләрне тапшырыр үшін Шираттағы мұхтәрәм қонақларыбызны шақырыға рұқсат етіңіз. Лукойл Урал нефтепродукт жауаплылығы шикләнгән жәмғиятның матбуғат хезмәте җитәкчесе Элина Наил кызы Мугурдинова һәм Лукойл Урал нефтепродукт жауаплылығы шикләнгән жәмғиятының Татарстан Республикасындағы төбәк идарәчесе Рөстәм Искәндәр улы Хөсәйнов. Рәхим итегез, кадерле қонақлар. Добрый вечер, Казань. Добрый вечер, дорогие друзья. Музыка может творить чудеса, а может и нет. Об этом знают все. От наших сегодняшних лауреатов музыкальной премии ТМТВ до каждого зрителя, сидящегося в этом зале. Сегодня на этой сцене
собрались именно те, кто каждый день создает для нас то чувство, музыкальное чудо. Хәерле кич. Лукойл Урал нефтепродукт исеменнән бу музыкаль проектларыгызның татар җыры тыңлаучы, татар теле белән кызыксынучы, аны саклаучы кешеләрне берләштерү, аларга тәргиш бирү өчен мин сезгә чиксез рәхмәтле. Иманым камил. Үзенең туган телендә сөйләүче кеше тамырларын унутучылардан күпкә өстенрәк. Ул үз кадерен белә. Рәхмәт. Қадірлі достар, сәхнәдә татар халқының шын асыл ташы Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхмәт җанакайларым. Барыгызның да эшләре уңышлы гына булсын дип теләп калам. Амин. Бик зур рәхмәт. Сәхнәбез түрендә Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Бик зур рәхмәт. Беренчедән хөрмәтле тамашачыларыбыз сезгә, хөрмәтеп килгәнегезгә, ерак араларын якын итеп, зур рәхмәт оештыручыларга, инде Гараева Динә Маратовнага, зур рәхмәт авторларга, һәм инде әлбәттә зур сәлам Саба, Караидел, Татарстан, Башкортстан алга. Зур рәхмәт сезгә. Баягына сәхнәдә балкып торган Татарстанның халык артисты Нәфкат Нигъмәтуллин. ТНТВ премиясының лауреаты. Нәфкат Нигъмәтуллин. Бик зур рәхмәт. Барыс медиа компаниясы, чөнки минем бөтен иҗатым Барыс медиа компаниясы бәйле, шуңа күрә олуг рәхмәтлемен һәм сезгә хөрмәтле тамашачым. Ул биредә, ул үзе Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, кабатланмас, шаккаттыргыч Айдар Галимов. Рәхмәт дусларым, яшәсен дуслык, яшәсен сәнгать, яшәсен театр, бүген театр көне, яшәсен безне берләштерүче җыр. Рәхмәт. Айдар Галимов. Илһам Шакиров премиясе лауреаты, Татарстанның әлегә атказанган артисты, шулай ук кабатланмас Филүс Каһиров. Кайсыгызга бик зур рәхмәт. Һәммәгезгә дә хәерле кич, хәерле концертлар булсын. Һәм инде мин бик шат, менә бу авыр заманнарда да менә шундый зур концерт залларын тутырып килгәнегез өчен һәм бергәләп менә шундый бәйрәм уздырганыгыз өчен. Рәхмәт. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Барыгызга бик зур рәхмәт. Рәхмәт Филүс, сәхнәдән китергә ашыкма, ә без мөхтәрәм кунакларыбызны Лукойл Урал нефтепродукттан килгән кадерле кунакларыбызны залга озатабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшегездә уңышлар. Филүс.
жырлыйсың деген. Тамашашы синең жырыңны зарыгып көтә. Кадерле дуслар, сәхнәбез түрендә татар халкының сандугашы, алтын тавышы, ат казанган артисты Татарстанның һәм Россиянең дип уйлыйбыз, өмет итәбез якты киләчәктә Филус Каһиров. Ишеткән булсагыз, әгәр дә бу җырны белсәгез, рәхәтләнеп кушылып җырлап утырыгыз. Ир, пас, юллары. Жаным моңнар тулды, әйтер сүзем калды. Bir мәлне барысы югалды, югалды. Пайларда, бүген син пайларда. Кайдан издим сине, кояшта айларда. Киеп каз юллары, югары, югары. Исеме кабатлап саныймын йолдызларына. Киеп каз юллары, югары, югары. Исеме кабатлап саныймын йолдызларына. Үткәннән җавапны беләмен эзлисең. Күп нәрсә үзгәрде, ник шуны сизмисең? Мин башка, син башка, тимә син язмышка. Күңелләр ошаган яралы аккошка. Киеп каз юллары, югары, югары. Исеме кабатлап саныймын йолдызларына. Бергәләп әйтәгез. Куллар җавап, бәйләп итеп алыйк бүген. Ой, рәхмәт, менә шулай рәхмәт. Киеп каз юллары, югары, югары. Исеме кабатлап саныймын йолдызларына. Киеп каз юллары, югары, югары. Исеме кабатлап саныймын йолдызларына. Исеме кабатлап саныймын йолдызларына. Татарстан Республикасының атказанган артисты Филус Каһиров. Филус Каһиров. Филусны әлегенә без татар эстрадасының сандугашы дидек. Һәм менә бу сандугаш титулына хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз инде күптәннән лаек. Ул сәхнәдә 1987 елдан бирле җырлый һәм 34 ел дәвамында җырлау дәверендә ул һәрвакыт үзенең югары рейтингларын саклый килә. Ул эстрадабызның йөзе кашы һәм аннан башка бер генә премиядә, бер генә зур концертта узмый. Сәхнәбез түрендә Татарстанның
халық артисты, сіз һәм біз яратқан Зейнәп Фәрхетдинова. Қаршы алыңыз. Татар эстрадасының езік қашы, сандуғашы, Татарстанның халық артисті Зейнәп Фәрхетдинова. Зейнәп Фәрхетдинова. Зейнәп Фәрхетдинова. Рәхәт, име исем фамилиясын қабатлау. Гүл әйтәсе килеп тора. Гүл әйтәсе килеп тора. Зейнәп Фәрхетдин ул һәр вакыт үзгәрештә. Әгәр дә аның артыннан игътибар белән күзәтсәгез, ул һәр вакыт креативдыр, яңалыклар уйлап чыгарып тора. Менә әйдәгез әле карыйк экранга, ул һәр вакыт прическаларын үзгәртә. Без хәтта берничә фотосын сайлап алдык аның. Менә мондый чәчле иде ул әле күптән түгел генә, бер 5 ел элек, име бер. Хоп! Монда чәчлесе дә үзгәргән, прическасы да үзгәргән. Ә монда инде Гел үзгәрештә. Калган җырчыларда үзгәреш кичерә.
Хәтерлисеңме мондый Әнвәр Нургалиевны? Хәтерлисеңме аның шолкасын? Һәм менә нишләтте аны хатын-кызлар мәхәббәте. Карагыз инде. Михайловка әйләнде. Еллар булышагына без Айдар Рәкипов һәм ул менә беренче ТМТV премиясе вакытында нинди иде, күрдегезме? Бу Айдар Галимов 2010 елда, 2016 елда, 2020 елда. Ул теге Ctrl-C кнопкасын белә ахрысы. Ул бөтенләй үзгәрми. Кая саклана, нәрсә эшә, беркемгә дә әйтмим, шулай инде дип кенә елмая да шуның белән шул. Гомумән, аннан башка безнең премияны күз алдына китереп булмый. Ул татар һәм башкорт эстрадасын шундый тоташтырып һәм берләштереп торучы яраткан җырчыбыз. Һәм ул бездә бүген шулай ук кунакта. TMTV премиясенең беренче бүлегенең кульминация өлеше. Дуслар, каясыз, без сезне туймыйбыз. Biz sizni tuyarga tiliymiz. Ayдар sizni tuyarga tiling. Chunki sahnada Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Каршы алыгыз. Бу буран шул кадәр көтелгән, ал җитте дөньяның карасы. Йөрәктән йөрәккә ераклык, кай чакта бер буран арасы. Тик кичә булган күк тә бүген, түбәдән һәммәсен төрткән. Шәлләмә адашты дисәләр, бу буран шул кадәр көтелгән. Бер ömür arası yalvaşlar, Kulsuzsam canımı düşürer. Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Bir ömür arası yalvaşlar, Kulsuzsam canımı düşürer. Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Тынларны куара җилләрдән, кайнарлык көтәмне мин юллар. Тик кичә булган күк буранлы, кояшым син минем дөялләр. Бу буран шул кадәр көтелгән, ал җитте дөньяның карасы. Йөрәктән йөрәккә ераклык, кай чакта бер буран арасы. Bir ömür arası yalvaşlar, Kulsuzsam canımı düşürer. Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Bir ömür arası yalvaşlar, Kulsuzsam canımı düşürer. Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Kulsuzsam canımı düşürer, Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Bir ömür arası yalvaşlar, Kulsuzsam canımı düşürer. Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Buranda ceylerden cıvırar, Bağırı üşügen kişiге. Her vaqt arkadaşlar selam Ufadan. Dostlarım, nindi zor vaqt. Bugün sizin bilan bulup. Rahmat meni shulay vaqt etganingiz uchun. Amin, sizga vaqt tilayman. Vaqt, o'ngishlar, salomatlik, Qozon, Tatariston.
yaşların sizmi düşsüyerler sabırlar Nigarta ömür gözünden yaşlıkını sarınular Min sağınmayım yaşlığını Sağınsam da kaytımıyor Sular geri akmağanday Kıyaş iki batmıyor Min sağınmayım yaşlığını Sağınsam da kaytımıyor Sular geri akmağanday Kıyaş iki batmıyor Şükür etip kabul etem Hilgen her bir yılımna Bәхет сеннен соң яшәсәм Кызыңмы я улыңмы Бәхет җирдә үзеңнән соң Изгелеп калдыра алсаң Күңелләргә ынтылмаслык Моңнар булып уралсам Бәхет җирдә үзеңнән соң Изгелеп калдыра алсаң Күңелләргә ынтылмаслык Моңнар булып уралсаң Ağaçların sizmi Eşenler hem tüzümler Bәхеттер килер буынға Кемнең әйтер сүзләре бар Әйтер сүзләр бар әле ул Әйтелеп бетелмәгән Елларның иң кадерлесе Алда ул үтелмәгән Әйтер сүзләр бар әле ул Әйтелеп бетелмәгән Елларның иң кадерлесе Алда ул үтелмәгән Әйтер сүзләр бар әле ул Әйтелеп бетелмәгән Елларның иң кадерлесе Алда ул үтелмәгән Әйтер сүзләр бар әле ул Әйтелеп бетелмәгән Елларның иң кадерлесе Алда ул үтелмәгән Әйтер сүзләр бар әле ул Әйтелеп бетелмәгән Елларның иң кадерлесе Алда ул үтелмәгән Бергә үтәргә язсын, амин Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Эстрадабызның легендасы дисәк тә ялгыш булмас. Айдар Галимов. Менә аны күргәч гел кочаклыйсы килә, әйме? Синең дә шулаймы? Сингел шулай дисең, Гөлназ. Безнең традиция. Айдар Галимов. TMTV премияләрен тапшыру тантанасы. Ümitini aklarımın, yat gözlerden saklarımın. Yaşar bezi gözüyü elinde. Durmuş illeri ise yok yaka ötedir de. Sirinler, sirinler, sirinler
Kozan Expo. Диджей Али. Kozan. Коршал. Алтынчы телевизион премия. TMTV премияларын тапшыруу тантанасы. Kozan. Коршал. Диджей Али. Pult артында DJ Ali. Татар клуб индустриясының ең танылған популяр диджейі DJ Ali. Ozan Expo күчлерек алкышлар DJ Ali. Ул кич дәвамында безгә драйв эстәп утыра. Без утырмый, дөресрәге тролл басып тора. Кич дәвамында сез рәхәтләнеп үз урыннарыгызга кереп утыргансыз һәм инде телеэкраннар каршындагы тамашачыларыбыз да тагы да уңайлырак итеп утырыгыз. Чөнки хәзер без TMTV премиясенең икенче өлешен башлап җибәрәбез. Гөлназ, бу сүзләр залдагыларга да кагыла. Чөнки концерт шимбә көнне иртәгә эшкә барасы юк. Рәхәтләнеп ял итеп концерт кына карыйсы. Атаның кайсы булуына, кайсы көне булуына без бердә игътибар итмибез, шаккатмыйбыз. Рәхәтләнеп ял итәбез, чөнки бу дөрестән дә грандиоз шоу, грандиоз тамаша. Һәм инде әгәр дә сез әзер булсагыз, алга таба дәвам итәргә. Без сезнең алкышларыгызны ишетәсебез килә. Икенче бүлекне башлап җибәрүче җырчыбыз Эльвира Уразбахтина. Каршал, Казан. Беркем ялгыз түгел бу җиһанда. Көткәнгә бәхет килә, җырмың булып керә күңелеңә, җанда матурлык булганда. Ялгыз ай, шаярмам болай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ай, моңланма шулай, мәхәббәтең хисе диләктә. Җем-җем итеп биешә, әйтерсең лә күзләр кысып, атылалар йолдызлар. Мәхәббәт сөю юра, һәм күңелдән парлы бәхет сорап, йолдыз саный шаян кызлар. Ялгыз ай, шаярмам болай, күпме
сәхнәсендә Эльвира Уразбахтина. Гүлназ, тиздән Сабантуй бәйрәмнәре җитә һәм мин генә түгел, тамашачылар да өметләнеп утыралардыр, әйме. Быел бу милли бәйрәмебез шәт узар инде дип. Әлбәттә, Сабан туйларының андый масштаблы бәйрәмнәрне без барыбыз да бик яратып көтеп алабыз, чөнки ул тагы бер тапкыр күрешү, аралашу мөмкинлеге. Хәтта чит илдән дә кунакларыбыз агыла Сабан туйга. Менә бүген дә Сабан туй кебек инде, әйме? Безнең бәйрәмебезнең TMTV премиясенең географиясе шактый киң һәм бүген залда да төрле шәһәрләрдән, төрле республикалардан килгән кунакларыбыз да бардыр дип уйлыйм. Һәм безнең артистларның географиясе да бик киң. Менә хәзер мәсәлән сәхнәгә тумышы белән Казакъстаннан булган егетне дәшербез. Рамил, әйдә, чакыр. TMTV премиясе сәхнәсендә Шахзат Разметов. Ömür boyu yaratıp durdun sen mine Kayıplanma anlamadım beni seni yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken Tatlıyken vazaklarım Söyünen Yürekkayım hazır deli Söyünen Seniken yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken Yaratıp yaşa Şatlanıp her günge Hayalımda önümde de sen gene Seniken yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken yarattığını bilmedim Mine diyen yarın seniken Шахзат Разметов. Казакъстан. Шахзат, туxta. Ol үзеңнең лаеклы чәчәкләреңне безнең алкышларыбыз астында. Шахзат Разметов. Менә хәзер барыбыз да яраткан эчемлеккә багышланган җыр яңгыраячак.
Аның турында сәхнәдә Şey. җырламый. Ойрат, şey турында әйтә. Şey турында. Ну, şey турында җырласак була. Ансайбә. Мин гомумән әйткәндә, şey турында ике генә җыр беләм. Менә мәтрүшкәләр турында, агачлар турында бик күп җырлар бар, ләкин менә şey турында ике генә җыр дөрестән дә. Берсе аның салкын чәй. Икенчесе аның Икенчесе аның Ләйсән Гимаеваның бик матур җыры, ул да Татар булса чәе. Татар чәе дип атала. Һәм хәзер үк без Ләйсәнне сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз. Сезнең көчле алкышлар астында. Ләйсән Гыймаева. Yıllarda çay içe, dostlarda çay içe, Sıyvan çay içkende, Uzbekler çay içe, Başkırtlarda çay içe, Bulmaz takımız içe, Dağlarına kara şeyge sıçralıp demler içe. Öf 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 ite ite, Şaşkasından iplep kine, Kendisiz mi tatargana, Şikarlar şeyler işe. Öf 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 ite ite, Şaşkasından iplep kine, Kendisiz mi tatargana, Şikarlar şeyler işe. Bizden dursa çay içe, işte dursa teyze, işten koyup çay içe, demunca kırga çay içe, altın bilen çay içe, kızlar bilen ne içe, hem de kişi bu kaderli kimler tam çay içe. Öf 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 ite ite, çaşkasından iplep kine, kendisiz mi takargana, şekerler şeyler işe. Öf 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 ite ite, çaşkasından iplep kine, kendisiz mi takargana, şekerler şeyler işe. Şulay bir şey işirge yaratasınız mı? Totar şeyi üzgeşe, Üte vakit sizmişe, Koytup gidip bulanın işekse gavuz etmişe. Hannese de var mağına, şeyde de var felsefe, Şuraşular nasip bulsun şu şeyler isterlerine. Öf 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 ite ite, Şına yaktan iplep kine, Kendisiz mi tatargana, Şekerler şeyler işe. Öf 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 ite ite, Şına yaktan iplep kine, Kendisiz mi tatargana, Şekerler şeyler işe. Kendisiz mi tatargana, Şekerler şeyler işe. Şekerler şeyler işe. Qozon Expo сәхнәсендә Ләйсән Гыймаева. Рахмат, зур рахмат. Ләйсәнне без көчле алкышлар белән сәхнә артына озатабыз. Менә тагын бер популяр җырчыбыз Шәшкәне нәкъ та шушындый алкышлар белән каршы алыйк. TMTV премиясе сәхнәсендә Шәшкә. Sarıldı, sarıldı, Xalıq bilmey eytməgən. Bulmay tırmay, gaylələrdə, Yürgən şahlarım gələr. Buzlar şunun şaraları, Var ikən bitlər basa, Keyiflərim, günlərim,
Аңа җитмәгән Тормыш бит ул сырлы-сырлы Була карасы агы Ходаем язмасын бүк Санарга уннан ары Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты Кулга кул тотынабыз Җиде, сигез, тугызында Елмаеп утырабыз Җиде, сигез, тугызында Елмаеп утырабыз Елмаеп утырабыз Шашка. Бик зур рәхмәт, яратам сезне. Şaşka. Biz TMTV sınırın topşırığını devam ederiz. Hem sahneye Tatarstan Respublikası Yaşlar İşleri Ministri Orunbasarı Rinat Nailulun Sadıkov'ni çağırabız. Rahim etiniz. Hayırlı kez. Allah bir нәрсә дә күренмим монда. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бүгенге шуны хәтле зур күләмле, зур әйбәт матур тантанада катнашуыма бик шатмын. Шуңа күрә беренчедән безнең оештыручыларыбызга тагын бер зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм алкышлар. Икенчедән җыр белән моң белән җыр ул безнең тормышыбызда ayrılmağız bir ayrım, bir buruş diye aytik. Şuna göre bizning tüp buruşumuz bugünkü yaşlar arasında bizning milli madani muhabbet üstürü. Şuna göre şu buruşni biz tagın da nıgırak işleyecekmiz. Üçüncüden, hürmetli dostlar, bugün bu sahnede bizning artistlarımızga, bizning yıldızlarımızga küp мәгънәле, тирәнле сүзләр әйткәннәр, бүләкләр биргәннәр. Әмма барыбыз да беләбез, артистлар өчен, җырлаучылар өчен иң зур бүләк ул да булса тамашачыларның алкышлары. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, урыннарыбыздан торып, басып, тагын бер тапкыр безнең йолдызларыбызга кул чабыйк. Алкышлар. Bu sahnada yaşlarını күргәч, сәләтле, матур яшьләрне күргәч, bir уй килә башка. Мәдәниятебезнең зур җиңүләр булыр һәм булачак. Рәхмәт сезгә. Sahnada Шахзат Разметов. Безнең чираттагы лауреатыбыз. TMTV сыны һәм җиңүче дипломын тапшырабыз. Шахзат Разметов, рәхмәт. Эльвира Уразбахтина, рәхим итегез бирегә. TMTV лауреаты, рәхим итегез. Күп җырлар авторы. Зур рәхмәт, кадерле дуслар. Зур рәхмәт җырның авторларына. Зур рәхмәт якыннарыма, туганнарыма. Зур рәхмәт сезгә. Эльвира Уразбахтина. Күп җырлар авторы Шәшкә дә шулай ук безнең музыкаль бәйрәмебезнең турында рәхим итегез бирегә. TMTV лауреаты.
Bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat aytasım kile yaratkan tamaşaçılarıma. Hem meni yakın etken buluşkan kişilerime, yakın kişilerime bek zo'r rahmat. Laysan Gimayeva Şiratdagi ulug' bo'lakni o'zining apilkasına solib qo'ya. Шын көңілден әлбәттә инде мин дә рәхмәтләремне җиткерәм сезгә, тамашачылар, кадерле килгән кунаклар, һәм инде әлбәттә оештыручыларга, һәм инде әлбәттә Булатыма зур рәхмәтләремне әйтим әле. Рәхмәт сезгә. Bizning bayramimizda Liya Shamsina ham Artur Mauzer rahim etiniz TMTV laureatlari. Assalamu alaikum. Birinchidan albatta Alloh taolaga zo'r rahmat, aniyima, atima, atiyanilarimizga, bobolarimizga, ham bizni hurmat etib tinglovchilarimizga, jurning avtorlarına, ham endi albatta kelsin jirin xalqqa chiqargan Alfisa Qiyomovga zo'r rahmat. Biz sizni bek yaratamiz. Bek zo'r rahmat. Ham biz qadrli do'stlar, o'z shiratimizda Renat Nailovichga bek motor qutlov uchun rahmatimizni bildiramiz, ham sizni zalga uzatamiz. Sahnada mana yong'og'ini pishib chiqqan bizning laureatlarimiz Liya Shamsina ham Artur Mauzer. Say
sing Uzin kil yarada Şuna ben Kilsin uzin kil Ellerge santu ben Искиткіш. Лия Шамсина. Артур Маузер. Менің ең яратқан жырларымның бірсі. Легендар жырға нинди матур етіп алар. Лия Шамсина. Артур Маузер. Менә хөрмәтле тамашачылар, сез санап барасызмы, ул юкмы? Быелгы премияда хатын-кыз җырчылар күбрәк сыман күзләр сөйлеп тора минем сәхнә артында. Рамил, білесің, менімше бірсі де жыршыларны санап отырмаймын да. 1, 2, 10 шықты деймі. Алар аңлап алды, бірінші бүлекнің ұзын екенлігін, жыршылар көп екенлігін. Хәзір екінші бүлекте де алар шуны күтіп отырады. Тәк, тағын кім шығыр екен, тағын нинди жыршы бізні сүйіндірір екен deyip keyif тұтып отыра. Шоңқыра, біз сіздің keyfіңізні көтеріні дәуам етеміз. Мен де өзімнің санап барған әйбірімді дәвам етем. Шираттағы жыршыбыз, хатын-кыз бик матур, бик шибәр, һәм ул һәр вакыт оригинал номерлар белән тамашачыларын сөендерергә ярата. ТМТV премиясы сәхнәсендә Рузилә Хәйретдинова. Sözlerinden, qarashingdan soyladım men seni gina ming shishaklar arasından seni erkami yoritganga qonat mening erimda bag'rigayam bilishi sunna ko'ngilgayam sendagina seni erkami yoritganga qonat mening erimda bag'rigayam bilishi sunna ko'ngilgayam sendagina Көз алдымда һәр вакытта синең шалың, синең сының йөрәгемдә сөю туеп йөрим суңа мин ышыны сине иргәм яратканга канат минем миңнәремдә бәгыргәем белеше суны күңелгәем синдәгенә сине иргәм яратканга канат
Мәхәббәткә бу эше тугры, син башканы сөймәгәннәр. Яулашы син йөрәгемне, бары уйларым синдә генә. Син иркәм яратканга шу, канат минем иннәремдә. Бәгыркәем белеше шуны, күңелкәем синдә генә. Син иркәм яратканга, канат минем иннәремдә. Бәгыркәем белеше шуны, күңелкәем синдә генә. Бәгыркәем белеше шуны, күңелкәем синдә генә. ТМТВ премиясы лауреаты Рузиля Хайретдинова. Рузиля Хайретдинованы узатабыз һәм барлык игътибарыгызны экранга юнәлтәм. Безнең спонсор партнерларыбызга зур рәхмәт. ТМТВ премиясының генераль партнеры Акбарс Банк. Яңа мөмкинлекләр, файдалы продуктлар һәм нәтиҗәле сервис. Муллыкта яшәгез. Рәсми партнер Лукойл Урал нефтепродукт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Лукойл һәр вакыт хәрәкәттә. Даими партнер White Auto компаниясе. Партнерлар Кукмара Металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Белый Кремль безалкогольный. Теле2 федераль мобиль операторы. Милли хаус торак комплексы. Милли гореф-гадәтләрне гамәлгә ашыру. Driveway компаниясе трансфер хезмәте күрсәтү. Мазалтов Мен иратлар киемнәре кибете һәм ательесе. Кызыл Келәм партнеры Эмис виноградтан ясалган алкогольсез эчемлек. Оештыручылар Барс Медиа компанияләр группасы. ТМТВ Тотар музыкаль телеканалы. Тотар радиосы радиостанцияләр шелтәре. Мәгълүмати партнерлар. Генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы. Генераль партнер Бизнес FM радиосы. Татарстанның эшлекле яңалыклары. Ышанычлы рәсми партнер Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Глянец партнер Сөембикә журналы. Казан Фест, Челны Биз, Проказан, Инказан.ру, Выбирай сайтлары. Челнинская газета, Шәһри Казан, Ватаным Татарстан, Комсомольская правда Казань, Казанские ведомости газеталары. Әмінә хәзір сезнең алкышларыгызлар. Рәхмәт безнең спонсор партнерларыбызга. Һәм чынлап та Рамил санап барганча, бүген безнең ТМТВ премиясында хатын-кыз башкаручылар күбрәк катнаша икән. Әлбәттә, нинди хатын-кызлар. Менә хәзер сәхнәгә бөтен Россия күләмендә танылган хатын-кыз башкаручы чыгар. Голос телевизион проекты финалисты. Татарстан Республикасының атказанган артисты искиткеч җырчы Эльмира Кәлимуллина. Каршы ал, Казан. Күзләренә карый иң якта, иң якта ялда. Ул очырган мамак, ак фәрештә
сары кеше сары иде бүгін ертең аны ақлы кетті көміп бүгін ертең аны ақлы кетті көміп ақ фәріште кебек ұшар біздің жанар жарышар мәңгілікке алып кетер біздер бізді алып кетер туысқан ақлап алам кебек боларбыз біз біздер бізді алып кетер ұшар біздің жанар ұшар ақ фәріште кебек ұшар біздің жанар ұшар ұшар мәңгілікке алып кетер біздер бізді алып кетер туысқан ақлап алам кебек боларбыз біз ұшар біздің жанар ұшар ақ Татарстанның атқазанған артисті Эльмира Калимуллина. Зәуқлы, күчле тавышлы җырчыбыз Эльмира Калимуллина. Рамил, сен нәрсә санап торасың тагын? Нәрсә уйга баттың? Йо, санамын, мин шуны уйлап торам әле, кара, менә җәйләр узгач, кыш җиткәч без курткалардан узган елгы акчаларны табып чыгара идек. Ә бу ел нәрсә булачак? Безнең бит кесә саен маска гына чыгачак. Әйбәт бит инде, әлеге маскалар безгә шушы авыр моментларны үтү безне искә төшереп торачак. Ул үз изоляция вакытында күпме гаилә таркалды һәм бар тик нык гаиләләр, бер-берсен яраткан парлар гына бергә торып калдылар. Менә мәсәлән, җирле гаиләләр Илназбах һәм Гүзәл Идрисова әлеге үз изоляцияны үтеп бүген монда килеп җитә алды. Балалары белән дәмәлле. Юк, алар икесе генә сәхнәдә. Каршы алыгыз Илназбах, Гүзәл Идрисова. Салам Казан! Ярый әле син бар бәхетемә бизәр өчен күңел күгемне Сагыш баскан авыр көннәремдә сөйләр өчен йөрәк серемне Ярый син бар әле бу дөньяда минем хәлләремне белүче Кайгы телгән чакта бәгыремне кылурдай аны бүлүче Ярый әле Ярый син бар әле өлешемә дигән көмеше язмышымны серле бакчасында минем өчен үскән җимешем Ярый тормышымда син очрадың булыр өчен гомер юлдашым Яшәүнең кызыгы булмас иде әгәр син булмасаң җанашым Ярый әле син бар бәхетемә бизәр өчен күңел
Bak hem onun güzeli Güzel İdrisova. Ay rahmat. Bunu qalitirib bir qo'ya qo'l chapqanlari yo'q emalay. Bizning Shiratdagi bo'laklov tantanasi. Sahnaga Bars Media kompaniyasining o'sish ham innovatsiyalar bo'yicha direktori Dina Marat qizi Garayeva ham kubigiz siz uni ko'rib bilmaysizdir, lekin aytirga kerak, telekanal TMTV to'lisincha onun jilkalarida yota. Kanalning direktori Timur G'usmano'li Sayfiddinov chaqirilar. Xayrli kech do'stlar, xayrli kech tomoshachilar. Yangi o'rin, shap o'rin, 6-topqir televizion TMTV premiyasida men sizni salomlayman. Жер ул нендеген ауырлықлар болмасын, жер ул бізге һәр вақытта ярдәм итә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сіз безнең белән булганыгыз өчен һәм яшәсен татар теле, яшәсен татар җыры, яшәсен Татарстан. Бик зур рәхмәт. Amin. TMTV sını hem җиңүче дипломы Рузиля Хайретдиновага тапшырыла. Әйтеп китәргә кирәк, Рузиляның бу инде 2нче сыны һәм без шуның белән аны котлыйбыз. Рузиля Хайретдинова. Зур рәхмәт минем яраткан тамашачыма һәм инде әлбәттә Барс Медиа компаниясына. Рәхмәт яз. Аның тавышына күпләр сокланып утырды. Республикабызның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. TMTV лауреаты. Исәмсез кадерле дуслар, бик зур рәхмәт әйтәсем килә әлбәттә Барс Медиа компаниясына һәм җырның авторларына Миләүшә Хайруллина һәм Рәфис Салах. Бик зур рәхмәт. Гаилә дуэтлары бүген бездә берничә, шуларның берсе һәм Кояш кебек якты Илназ Баг һәм Гүзәл Идрисова. Барысыга да шын күңелдән зур рәхмәт. Тамашачылар, алкышларыгыз өчен, сезнең нурлы йөзләрегез өчен кайнар сәлам яршаллыга, әтиемә, әниемә бик зур рәхмәт. Һәм җырның авторлары Наил Минхаҗев, Илназ Баг. Шын күңелдән бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Шушы безнең җырларыбызны, иҗатыбызны яратканыгыз өчен. Әнидә карап утыра. Әнигә привет. Рәхмәт бик зур һәм яшь талантлы җырчыбыз Гөлназ Асаева да бу бүләккә лаек дип таныла. Рәхим ит, Гөлназ. Хәерле кич Казан, бик зур рәхмәт Барс Медиа компаниясына һәм Башкортстаннан зур кайнар сәлам сезгә. Гаилә дуэтлары бездә берничә генә түгел, алар көннән-көн арта дип әйтергә була, ләкин инде булар күптәнге һәм инде күптән танылган Салават Миниканов һәм Гүзәлем, рәхим итегез.
Барс Медиа компаниясына һәм TMTV каналына бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Безнең менә шулай эшебезне күреп, безне шушы премия биргәне өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, безгә бу көч бирә һәм инде киләчәктә без инде Алла теләсә, үзебезнең клипларыбыз белән, чыгышларыбыз белән тамашаларны бергәләшеп шатландырырбыз дип ышанып калам. Рәхмәт, дуслар! Мен Салаваттың сүзләренә кушылам, бик зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Барлык җырларыбызның авторларына, аранжировщикларыбызга, режиссерларыбызга, биючеләребезгә, алар сәхнә артында тиздән хөрмәтле тамашачыбыз чыгачакбыз үзебезнең чыгыш белән. Бик зур рәхмәт TMTV һәм әлбәттә тамашачы, сез булмасагыз без юк. Рәхмәт безне шушы зур сәхнәләрдә тотканыгыз өчен. Артистларыбызны котлыйбыз. Qonaqlarımızı zalga azatабыз. Qadrli dostlar, sizning qarşıda Gülnaz Asayeva. Qarşı alınız dostlar. Hislerimde sen oynama, tüzümlüğümde sınama. Yürek tiksindi boylana, bari tiksindi boyana. Hislerimde sen oynama, tüzümlüğümde sınama. Yürek tiksindi boylana, bari tiksindi boyana. TMTV премиясы лауреаты Gülnaz Asayeva. Gülnaz, сен білесіңме, хатын қызлар парлы сөзлеріне ир атларға қарағанда көбірек қолланалар. Еліп. Міне, шундук избатладың. Менә хатын кызларга әгәр дә әйтәсең икән, әйдә берәр кая җыенабыз. Хәзер чыгам, берничә минуттан чыгам. Һаман шул парды сүзләр белән кулланып, җавап бирәләр ир кешеләргә. No. Менә сиңа no. Сөйлесәң, сен күп сөйли башладың бугай. Хәзер сәхнәгә
Салават Минниханов һәм Гүзәлемне чакырасым килә. Алар безгә киләм, киләм дип җырларлар. Сезнең алкышлар астында Салават Минниханов һәм Гүзәлем. Бу дөньяда бәхет бар микән? Әллә йөрәгем алдый микән? Шатлан, шатлан, шатлан алдамыйм. Өзлеп яратам икән. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Бүләк итәм сиңа төннәрне, назга тулган серле көннәрне. Ярат алдама, мәхәббәт ялганны яратма. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Риза мısın бергә булырга? Бәхет сукмагыннан усырга. Баруга, язмыш алдамый. Бәхет бит ул күпне сорамый. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Яратам сөйгәнмен. Толкына бит сиңа йөрәгем. Толкына бит сиңа йөрәгем. Салават, Гүзәлем Миннихановлар һәм Кристалл шоу балеты. Хәзер дуслар, миңа сезнең бөтен залыгызның алкышы кирәкми. Бары тик Рифат Зариповның фанатларының алкышлары кирәк. Монда бармы андый кешеләр? Бармы? Юк, дуслар, миңа фанатларының иң фанаты кирәк. Иң, һәр мин сайлыйм. Кайсыгыз? О, сезгә хәтле мин барып җитә алмам шул дусларым. Бәк ерак, бу экспобыз, субханалла, машалла, бик зур шул. Анда барып җитә алмыйм. Бу тирәдә бар микән Рифат Зариповның җанатары? Кая алкышлар? Күрмим кайсыгыз? Кайсы иң көчлесенә барам табам. Кайсы кычкыра монда? Сен кычкырасың, айда абай кил монда. Ну кычкырасың, кычкыргач, димәк сен иң көчле фанаты. Кил монда җаны кой. Курыкма. Менә дуслар, безнең кунагыбыз, ассаламу алейкум, исемегез ничек? Мансур. Мансурны алкышлыйк, дуслар. Мансур әфәнде, Рифат Зариповка сезнең мәхәббәтегез күптәнме?
Дұрыс итеп аңлағыз, мұхаббәтнің де түрлісі була. Уважаю, люблю, завидую. Завидую. Рифатның мындай құрсағы жоқ шо. Достар, Рифат Зариповны аны бит инде матур иттіріп сізге тәқдим итергә кирәк. Фанаттан да яхшырак кем аны тәқдим итә? Сіз күзегіз күрәме? Күзлексіз. Күргәч бик әйбәт. Димәк, менә бу планшеттагы текст һәм бу сүзләр шын күңелдән менә йөрәкне салып безгә яңгыратсагыз ия. Мин бу җырчы өчен диңгез, океаннар гизәргә әзер. Аның тавышы күңелемә уята. Шуңа да Рифатның җыры будильникта да тора. Ул бит нәни бала кебек. Юк. Рахмәт. Юк. Кушаклап, үбеп торасы килгәнгә түгел, әгел ашатасы килә торганга. Минем өчен ТМТВ премиясе ул Рифат Зарипов, иң яраткан җырчыбыз безнең. Рәхмәт. Браво! Молодец, Мансур әфәнде! Сезгә тормышта зур уңышлар, бәхет, шатлык. Сәхнәдә Мансур кырыйда, сәхнә кырыйында, сәхнәдә Рифат Зарипов! Каршы алыгыз, дуслар! Hayırlı kişiler isterler misin? Eyledir. Bunda bulungan barlık tamaşaçıға, туғандарымызға күләге төпсірдік әлі, туғандар деген жарабыздан. Bulutlarga tasma urey serili yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıktın bir üzülüse oraları, düzel olmaz ernip sıkırar yaraları. Tuğan bile tuğan bulup yaşağı gerek, şatlık gelirse kaygıt değilse tuğan etirir. Tuğan bile turmuş bizi kırılep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bile tuğan bulup yaşağı gerek, şatlık gelirse kaygıt değilse tuğan etirir. Tuğan bile turmuş bizi kırılep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sıfat yuvatsa da bulutlarını, bulmaz indi elek gidey жылытқаны. Туған жандар туғанлықны юғалтмасын, туған барда ятлар келіп юатмасын. Туған білән туған болып яшәуі керек, шатлық келсе қайғыт дейсе туған еттірек. Туған білән тұрмыш өзі кірлеп бара, сабырлық һәм туғры йөрәк туғандарға. Туған білән туған болып яшәуі керек, шатлық келсе қайғыт дейсе туған еттірек. Туған білән тұрмыш өзі кірлеп бара, сабырлық һәм туғры йөрәк туғандарға. Рәхмәт. Яшын хаман болытларны күзләп йөри, болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт, туган җебен үсмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгыт дисә туган еттирәк. Туган белән тормыш үзе кирләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганларга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгыт дисә туган еттирәк. Туган белән тормыш үзе кирләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганларга. Туган белән
Туганнар жыры белән Рифат Зарипов. Рәхмәт сеңелем. Бик зур рәхмәт. Классташ бу минем. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Аллаһ рәхмәтләр булсын. Рәхмәт. Классташларым бигрәк олы күренә Рифат. Рәхмәт. Рифат Зарипов. TMTV премиясын тапшыру тантанасы алга таба дәвам итә. Сәхнәдә бер популяр җырчыны икенчесе алыштырып тора. Һәм инде популярлык темпын бердә киметмичә без сәхнәгә чакырып калабыз чираттагы башкаручыны. Сәхнәбез түрендә Татарстанның атказанган артисты Иркә. Жыйдым шатлыкларны да, бәхетләрне дә, жайдым кисәкләр. Сукмаклардан зур юлларга чыгар көч кирәк. Алып барды мине йөрәк, барды җитәкләп. Мин сиңа кирәкмен бүген, син миңа кирәк. Яңадан яшәргә ирәде, яңадан ирәк. Җәлләтмим, китмим ердән дәрья тарафлардан. Бирмәдем, бирмим йөрәкне салып таңдарга. Рәнҗетмәгез кеше җанын кала күңелдә. Бүген синдә бәхет кунак, иртәгә миндә. Кыялар ашатлап, упкыннар үтәр. Мин кичәдә түгел инде, яңа көн көтәр. Мин сиңа кирәкмен бүген, син миңа кирәк. Яңадан яшәргә ирәде, яңадан ирәк. Җәлләтмим, китмим йөрдем дәрья тарафлардан. Бир
ишектә Тормыш белән сүзгә сүз килергә Якын дуслар көбек бер утырып Килештерергә иде жайдавы Тормыш җилләре исә Як-якка үтә дөртә Ачык җилкәннәргә исеннәр әйдә Исеннәр җилләр әйдә Тормыш җилләре исә Як-якка үтә дөртә Дөньясыны кузгатып исеннәр әйдә Исеннәр җилләр әйдә Дөньясыны кузгатып исеннәр әйдә Исеннәр җилләр әйдә Бик зур рәхмәт, Казан! Кадерле тамашачылар, безнең бүген тагын бер зур бүлегебез бар. Һәм аны яраткан артистыгызга тапшырыр өчен мин сәхнәгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Ринат кызы Фазлыева һәм республикабызның мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллиннар чакырам. Рәхим итегез. Хәерле кич. Кадерле дуслар, добрый вечер. Всех с праздником, хорошего настроения. Дамир Данилович, вам слово. Бүген шуннан да бәйрәм, халыкара театры сәнгать бәйрәме, барыгызга да сәламәтлек, уңышлар, иҗади уңышлар. Бәйрәм белән. Hürmetli тамашачылар, Татарстан Республикасының ат казанган артисты дигән мактаулы исем музыка сәнгатен үстерүгә өлеш кертү өчен Әнвәр Нургалиев театр студиясы директоры Нургалиев Әнвәр Мәрвәр улына бирелә. Әнвәр Нургалиев, Татарстанның ат казанган артисты. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Әнвәр, гафу ит. Хәзер чираттагы бүлекне дә сиңа тапшырырбыз дип уйлыйм һәм аның өчен сәхнәгә Барс Медиа компанияләр төркеме директорлар советы рәисе Гараев Камил Мәүлет улын чакырабыз. Рәхим итегез. Hayırlı kez. Bugün Tatar Müzikal Televizyon kanalına 10 yıl tanıtığa gün bilen. Bütün 10 yılda alar sizden için, bizning halkımız için. Менә инде bu yıl şuşunday иң матур Дахи Илхам абый Шакиров залында үткәрәбез. Ләкин мондый бәйрәмне монда ачып җибәрергә мөмкин булгандыр. Килеп чыгамы? Әйдәгез аларны котлыйк. Алар шулай да алда нәтиҗәле эшләр башкарсыннар. Үткән еллар үткәрә башладылар. Яңа йолдыз дигән телевизион проект. Быел инде аның билгеле. Менә бүгенге көндән яңа баштан икенче сезон шушы ук Яңа йолдыз проекты башланып китте. Матур гына булып үтсен, bütün талантлы яшьләребез китсен bütün дөньядан.
Һәм аның нәтиҗәсе булыр инде быел ахырында татар җырында. Барыгызны да бәйрәм белән. Һәм ТМТV сыны һәм җиңүче дипломы Татарстан Республикасының атказанган артисты Әнвәр Нургалиевка тапшырыла. Рекордсменнары рәтендә торучы Иркә. Hürmetli тамашачыларым, яраткан тамашачыларым, Татарстан, Казан, сезгә шиксез рәхмәтемне җиткерәсем килә, шушы лайыклы бүләкләр өчен. Мен әйтер идем, зур рәхмәт Камил Маликовичка, Дина Маратовна, Рустам Нургалиевичка. Минем 21 ел буена булган хезмәтемне аклаганыгыз өчен, бәяләгән өчен мин әйтәсем килә сезне, күпме кайгылар булсын, авырлыклар булсын, азактан барыбер шатлыгы килә. Кайгы бер-бер артлы килә, шатлыкта өйлеп бер-бер артыннан килә. Бик күп мине зурладыгыз, Башкортстанда зурлады, хәзер инде Татарстанда. Менә мин халык артистын Башкортстанның атадым әнием белән әтиемә. Менә бу Татарстанның атказанын мин багышлыйм үземнең тормыш иптәшемә, җимешемә, Ирина сиңә. Ул бүген залда, бүген җимешем сиңә бик зур рәхмәт. Татарстан, мин яратам сезне, бик зур рәхмәт. Рәхмәт Әнвәр әфәнде. Татарстанның Пакага атказанган артисты Иркә. ТМТV лауреаты. Мин дә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә тормыш иптәшемә, әниемә, балаларыма, Барыс медиа компаниясына, продюсерыма һәм әлбәттә минем командама, бәйрәм ансамблена. Тамашачым сезгә рәхмәтләрем шиксез. Рәхмәт сезгә. Зауыклы сынны Ришат Тухватуллин да үзенең музыкаль бүләкләре коллекциясына өстәячәк. Ришат Тухватуллин. Казан рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Ришат. Дуслар, ТМТV сайтында барган тавыш бирүдә тамашачы мәхәббәтен яулаган бердән-бер җырчы Рифат Зарипов. Тамашачылар һәм Мансур аеруча алкышлый Рифат Зариповны. Рәхмәт бик зур. Әйбәт әйттек. Кадерле дуслар, ничек инде ТМТV премиясе, шундый зур тантана, шундый зур бәйрәм аннан башка уза алсын иде. Сәхнәдә Элвин Грей. Зур рәхмәт Татарстан, зур рәхмәт ТМТV. Мен сезне
Шын күңелдән әйтеп яратам. Рәхмәт Татарстан. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт һәм Ае. Ел блогеры номинациясендә җиңү яулаган Чулпан Гиниятуллинны сәхнәгә чакырабыз. Чулпан Гиниятуллина. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Яршаллы шәһәреннән сезгә зур сәлам. Иң беренче итеп инде минем өчен тавыш биргән, мине карап барган, мине яратып карап барган подписчикларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем өчен 60,000 тавыш биргәннәр. Бу инде шундый зур сан. Икенчедән, әниләремә, әтиләремә, гаиләмә, алар шушы залда утыралар. Һәм инде сезгә TMTV каналына һәм Барс Медиа компаниясына зур рәхмәт. Бәхетле булыгыз, дуслар, рәхәттә яшик, муллыкта яшик. Вау, бик зур рәхмәт. Һәм кадерле дуслар. Әйе. Әле армаган булсагыз, концертты әле генә башлана. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сәхнәбезне нурландырган өчен Камил Мәүлүтович, рәхмәт сезгә. Камил Мәүлүтовичне алкышлар белән озатабыз. Ул залда үз урынын алачак. Без дәвам итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең сезгә бер кичкенә генә сюрпризыбыз, музыкаль бүләгебез бар. TMTV телеканалын һәр даим күзәтеп баручылар яхшы белә. 2020 елның майында Барс Медиа группасы Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән өр-яңа телевизион проектка старт бирде. Ул вокаль проект иде, яңа йолдыз дип исемләнгән иде һәм әлеге проект артыннан сез күзәтеп бара алдыгыз. Андагы сайлап алу этаплары, безнең конкурсантларның узган биремнәре барысы да турыдан-туры эфирда күрсәтелеп барылды. Һәм Яңа Йылдыз проектының гала концертында җиңүче дә билгеләнде. Ул Эльвира Мифтахова. Ләкин аны сәхнәгә чакырып чыгарганчы сезгә супер яңалыгыбыз бар. Шушы яңа Йылдыз проектының икенче өлешенә тиздән старт биреләчәк. Бу нәрсә дигәнне аңлата. Теләгән һәр кеше кая гына яшәсә дә, нинди генә җинестә булса да, ничә яшьтә булса да әлеге проектта катнашала. Син, менә сез кем тели, килегез әлеге проектка. Барс Медиа яңа йолдызлар ача. Барс Медиа татар эстрадасына хезмәт итә. Менә хәзер Искәндәр яңа йолдыз проектының беренче җиңүчесен сәхнәгә чакырып чыгар. Оялчан гына, тыйнак кына ул бүтән сынауларны үтеп финалга чыкты һәм бүген ул безнең татар эстрадабызның йолдызлары белән бергә бер менә шушындый искиткеч зур сәхнәдә. Эльвира Мифтахова. Söylesem serimni Nikalar tarata dünyaga Anıttı sağını deyseler Tınlama, tınlama, tınlama Buranlar nazından eserer Yol koyma bəxitsiz oylarga Min seni barı bir güdermen Yatlarını tınlama, tınlama Min seni barı bir güdermen Yatlarını tınlama, tınlama Tumanlar
Ялый тыманы бураны, тыңламаларны тыңлама. Буранар назынан исереп, юл қойма бәхетсіз ойларға. Мен сені барыбер көтермен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мен сені барыбер көтермен, ятларны тыңлама, тыңлама. Буранар назынан исереп, юл қойма бәхетсіз ойларға. Мен сені барыбер көтермен, ятларны тыңлама, тыңлама. Буранар бәхетсіз ойларға. Мен сені барыбер көтермен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мен сені барыбер көтермен, ятларны тыңлама, тыңлама. Яңа Йолдыз телевизион вокал проектының финалисты, жеңушісі Эльвира Мифтахова. Эльвира Мифтахова. Яңа Йолдыз телепроектінің жеңушісі. Достар, әмінә хәзір әйтегез әле дөресемне, сезне тоясы килә, сезне ишетәсе килә. Кайсыларыгыз әлеге залга, бүгенге тамашага бары тик Ришатны күрергә, Ришат Төхвәтуллинның җырын ишетергә диеп килде. Кайда сез, Ришатның тамашачысы? Ришатны бик күп җирдә яраталар, бик күп җирдә менә шулай көчле алкышлар белән каршы алалар. Ул үзенең җырлары белән һәркемнең йөрәгенә юл таба белде. Шуңа күрә дә без аны тулы заллар белән концерт куючы җырчы дип атый алабыз. Һәм хәзер сәхнәбез түренә дәшәбез. Дуслар, Казан каршы ал. Сәхнәдә искиткеч моңлы җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Ришат, менімше, білесің бі нәрсе? Бұл нормаль көрініш, бұл энергетика, дуслар. Бұл энергетика, хәтта микрофонда шыдамый әлігі күшлі энергетика. Ришат Төхвәтуллин! Дуслар, неше кәйфләр? Зор рахмат барыгызга да шушындай матур залда сезнең белән шушындай көнне ТМТV прессында очрашуыма чиксез шатмын. Яратканым бер генә, гашык сиңа гөлемә, җанкаем өмергә, булсак иде без бергә, назлы кисләр күңелдә,
yüreknin türünde karşı kelimesi yüge Seni yüreknin türünde karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güzel Ulla bulsa seni güzel Seni yüreknin türünde karşı kelimesi yüge Seni yüreknin türünde karşı kelimesi yüge Sen kıyaşım günümde Tulgan ayım dilimde Aşıksın gülüme Yaratkanım seni gene Karap gönül suyuna Seni ayırga gülüme Ya müstesın günümde Yaratkanım seni gene Yaratkanım bir güne Allah bulsa seni gene Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Allah bulsa seni gene Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Allah bulsa seni gene Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Allah bulsa seni gene Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Ришат Техватуллин. Татарстанның алқазаған артисті Ришат Техватуллин. Ришат, кит. Достар, көресіз ме? Тірі тауыш. Әйдәгіз таңбырда бір алқышлайық. Ришат Техватуллин. Қазір текшірәбіз неше... Ришат, тұқта енді. Ну, алайтып кім баш ие? Міне мұнда. Сен бет басқып кібік баш ерге дейш. Міне бұлай тұрып, матыр етіріп. Әйдәгіз таңбырда бір Ришат Техватуллин. Рахмат, Ришат Бекзоров. Ну, нәрсе деп етерге керек. 2021 ел Рамил, міне мәселен Элвин Грей үшін зур юғалтулар білен баштанып кетті. Тоқта, ненде юғалты турында сен сөйлейсің қазір? Ну, Грейні алдық та, юғалтық та қойдық. Ол қамыт кейіп қойды, шал. Ол инстаграмдағы үйректері ватылған қызларын юғалта баштады. Подписчиклар арасынан. Подписчиклар арасында неше тәсің енді?
мөнәсәбәт әйтик инде. Аны котларга кирәк, чөнки ел бүген кызыл келәмдә дә бит әйтте, гаилә тормышы шуның кадәр рәхәт икән дип әйтәм. Кайчан рәхәтрәк дигәч, өйләнгәч дип җавап кайтарды. Ничек кенә булмасын, югалту артыннан ниндидер табу бар. Әйме? Ул үзенә менә дигән хатын эзләп тапкан. Һәм үз бәхетен тапкан дип әйтәсең килә. Әйе, үз бәхетен тапкан. Шуңа күрә әлеге мизгелләрдә без Радик Юлиакшин, Элвин Грейны сезнең каршыгызга чакырасыбыз килә. Әгәр дә көчле итеп алкышласагыз, Экспо әзерме? Йо, булай булмый. Казан Экспо, сез әзерме? Элвин Грей. Çıkıp gitken bir yana yer, yağmur gibi atalı. Hem de dostlar, keyifler, haller neşek. Siz как-то бигрек, yoklap oturasınız tabi. Как-то көңілдер ашық, dostlar. Azan işitilmeyi. Да, Рахмат, Биг Шот, наконец-то. Ага, хотели бы спеть с нами, да? Давайте, конечно. Так, а вы с узлярами пришли, помните слова? Припев только. Ну, давайте, Дуслар. Ömürler öteyken o Ötele gideyken Aman da ben seni güzel Ömürler öteyken o Ötele gideyken Aman da
Добавили еще, а? Вот Зур Рахмат. Не, подождите. Нет, я нашим парням сказал, подождите. Рахмат, Дусар, давайте там обрывной алкоштар, пожалуйста. Дусар, а хали давайте фригалем шалат параллель. غمر
Şanda ömürler de şuna hüseyindir. Jırlaşıp şifa şamaylarla dostlar. Birge. Zor rahmet Adarstan, zor rahmet MTV. Min şimdi yaratam. Башкортстанның атказанган артисты Радик Юляшин, Элвин Грей. Элвин Грей. Haydi. Ömürler öteyken Uzun tanın lista, давай. Ömürler öteyken Birge. Öteyken. Birge çocuklar. Ömürlerine hamanda Erseler öteyken Birge zol. Радик Юляшин, Элвин Грей. Элвин Грей. Радик, пожалуйста, сахна синика. Сике. Anne zor rahmet. Katarsan. Zor rahmet katar. Сиңа да шешеклер алып келді апаң. Бірден бір туған апаң келген. Құшақлашмағыз, коронавирус. Элвин Грей, uzatdığımız alkışlar bilen. Сіз білесіз мене жыр язушы авторларға елдан-ел ауырраққа туры келе. Чөнки жырланмаған темалар қалмады бит инде, ойлап қараңыз. Yok, білесіңбі, кімгедір нәрсе жырласа да болады. Міне менімше Әнвар Нұрғалиев шында ширем деп шығып жырласын, еме? Қатын қызлар рәхәтләнеп, теге аның бойына қарап, аның тавышына қарап, ой, ширем deyip хисләнеп отырашақлар. Ой, ширем deyip? Әйе. Міне Әнвар Нұрғалиев әгерде мотокультиватор я болмаса бірінінде балық тұту спиннинг бойынша жырлаған болса, менімше еркішілер вообще аңа ғашық болырлар етігі. Сен білесің бе, аның бит фанатлар арасында қатын қызағына түгіл концертларында иратларды алға түшіп бейлер. Әйдегіз біз үш иратыбызда аның Татарстанның атқазынған есімі һәм Башқұртстанның халық артисті есімі білән шын көңілден құтлап бір қол шабиғал достар, әйме? Шынап та зор исемләргә лайык һәм бүген инде без аны ике исемен дә әйтеп, әлеге зур сәхнәгә дәшә алабыз. Дуслар, каршы алыгыз, рәхәтлән, бисегез килсә бигез менә. Җырлыйсыгыз килсә кушылып җырлагыз, чөнки сәхнәдә Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты Әнвар Нургалиев. Мәшәкатьле бу дөньясы башны булмый барып атка. Эшләр диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Мәшәкатьле бу дөньясы башны булмый барып атка. Эшләр диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кәррик әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озын айтып, кайтыйк әле туган якка. Bir tuğanlar sibelgenmiz türlü yakka. Жыйылышып күрешергә, кайтыйк әле туган якка. Бергә үскән бер туганнар сибелгәнбез төрле якка. Жыйылышып күрешергә, кайтыйк әле туган якка.
Кайтык әле туган якка, кердик әле үскән йортка. Хәтерләтеп бала чакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтер әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озынайтып, кайтык әле туган якка. Гомергәйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтык әле туган якка. Гомергәйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтык әле туган якка. Кайтык әле туган якка, кайтык әле туган якка. Керик әле үскән йортка, хәтерләтеп бала чакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтер әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озынайтып, кайтык әле туган якка, кайтык әле туган якка. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт мәхәббәтегез өчен. Шушы миңа биргән бәягез өчен. Мин беренче мәртәбә бу сәхнәдә шушы бүген бүләк иткән звание белән күңелләрем монда нәрсә эшләгәнен үзем дә аңламыйм. Шулгалык бик күп хисләр. Мин тагы да әйтәсем килә үземнең чиксез рәхмәтләремне сезгә, хөрмәтле тамашачым, Татарстан. Сез элек-электән безнең Башкортстан чыккан артистларны үз иттегез, яраттыгыз, кеше иттегез. Мине дә үз иттегез. Мин алар исемнән дә, үзем исемнән дә сезгә чиксез шундый бәягез өчен рәхмәтемне әйтеп башымны иясем килә. Һәм инде җырларымны дәвам итеп сезгә бүләк итәм. Сине янымда күрергән, тавышың ишетергән. Синең барлыкны тоярга, көндә сөясем килә. Аңлат әле, нигә сине яратам. Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам. Аңлат әле, нигә сине яратам. Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам. Синең турыңда уйларга
turmuşunun yemi Seni inle hıtlıydı Erkeğinin nazlı sözü Anlat Ali, anlat Ali Kazan Expo bugün şundan da tarihi vakıga kabul etti. Bu İlham Ağa Şakirov ismin yürütken zaldağı ve bu tradisiya devamlı bulsun idi dostlar. Milletimiz yaşasın, Tatarcha jırlar tınlayıp, öz tilimizde sileşik, hem kilesin şuraşılarga kadar. Dürüstendek, şuraşılar yakından bulsun, değil mi? Mine şulay kuruşup yaşarga yazsın. Bugün konsertni sizin üçün ol pardılar Tataristan'ın xalq artisti İskender Hayrulin. Tataristan'ın atkasanan artisti Gülnaz Seferova. Popüler showman Ramil Şarafiyev. Bizning kollegamiz teleradioning borushi Ayrat Ilyasov. Do'stlar, biz sizni yaratamiz. Kelasi uchrashuv. Esen sağ yashing, ko'rishib yashing. Paka paka.